Фәүзия Бәйрамова. Кырык сырт. Кар диңгезеннән башланып киткән Урал таулары, кыйтгаларны урталай ярып, меңнәрчә чакрым дәһшәтле юллар үтәләр дә, Ырынбур далаларына килеп җиткәндә тәмам хәлсезләнеп, әкрен генә юкка чыгалар. Мәңгелек боз иленнән бу кайнар чүлләргә алар әйтерсеңлә комга әйләнеп бетү өчен генә ашкынган. Әмма алар инде үз эшләрен эшләгән. Тау-таш булып, яктылык һәм караңгылык арасына баскан. Көнчыгыш белән көнбатыш арасына кыя булып калыккан. Үзенекен саклау өчен мәгъриб белән мәшрик арасына мәңгелеккә сузылып яткан. Аның аша озак заманнар атлылар да, җәяүлеләр дә үтә алмаган. Бу тауларның төп хуҗалары татарлар гына, Уралның кырыс холкын аңлаганнар. Аның белән җайлашып яши алганнар. Бик югарыдан җиһан биеклегеннән караганда, Уралтау көньякка таба кинәт кенә шәрдәкләнеп, таралып, тармакланып китә. Әйтерсеңлә күктән яшен ташы төшеп, аны шулай шәрдәкләп чәчеп ташлаган. Җир астыннан бәргән ялкын барысын өскә актарып чыгарган. Һәм бу таш кыялар Ауропа белән Азия кыйтгасы арасында шик сызыгы булып, мәңгелеккә катып калганнар. Кырык сырт. Урал тауларын аркылы чыгу өчен, мәгъриптән мәшрикка үтәр өчен, шушы кырык сыртны кичәргә кирәк булган. Кышларын үтә алмаслык кар бураннарга батып утырган. Җәйләрен тирән тау елгалары һәм төпсез сазлыклары белән сагалап торган кырык сырт. Йырткыч аю бүреләре, барс капланнары үкереп торган, зәһәр йыланнар мыжгып яткан кырык сырт. Урал тауны белмәгән кеше аларны үтә алмаган. Тормышны белмәгән кеше аның аша чыга алмаган. Кырык сырт. Аның Ямантау, Ирәмәл кебек кот чыгарлык зурлары һәм биекләре дә, Ирәндек кебек далага сеңеп юкка чыгучылары да бар. Бу тау сыртларыннан 40 елга бәреп чыга. Аларның Агыйдел, Җаек кебек киң дәрьяга әйләнгәннәре дә, Йөрүзән, Ай һәм Уй кебек башкаларга кушылу өчен генә юлга чыгучылары да бар. Бу суларның холкын кәефен белмәгән кеше Урал тауларын кичеп чыга алмый. Биредә яшәүче татарларның гомер-гомергә үзләре генә белгән кичү сукмаклары булган. Кыргый җәнлекләр артыннан алар тау сыртларын кичкәннәр, су юлы буйлап диңгезләргә хәтле барып җиткәннәр. Агыйдел исә аларны Чулман Идел белән тоташтырган. Татарларны Урал таулары кебек борынгы чорларында тау ирләре дип атаганнар. Аннан төшеп, алар көнчыгыштан Себер киңлекләренә, Тургай далаларына, Азияга таралганнар, көнбатыштан Ауропага юл тотканнар. Тау ирләре, татарлар, Урал тауларының 40 сыртында үзләренә буйсындырганнар, үз файдаларына кулланганнар. Аның мәрмәр ташларыннан, гранит кыяларыннан кирмән шәһәрләр салганнар, тимер һәм бакырыннан корал һәм кирәк-ярак ясаганнар, алтын көмешен, зөбәрҗәт фирүзәләрен матурлык өчен кулланганнар. Урал тауының 40 сырты 40 гасыр буе татарларга хезмәт иткән. Аннан Урал татар кулыннан киткән. Андагы байлыкка кызыгып, бу якларга кыргый һәм явыз кавемнәр килеп тулган. Урал белән бергә Себер киткән, Тургай далалары, Идел, Җаек киткән. Чит кавем Саранча явы кебек барысын да басып алган. Алар горур тау ирләренең ил җирләрен тартып алганнар. Телләрен, тарихларын, диннәрен җимергәннәр. Кол булып үзләренә эшләргә мәҗбүр иткәннәр. Татарлар бу явыз Яэҗүҗ-Мәэҗүҗ кавеме өчен тау актарганнар, тимер чыгарганнар, корал ясаганнар,
шәһәрләр төзегәннәр, җир сөргәннәр, икмәк үстергәннәр. Аларга яңадан үз ил җирләрен кире кайтару өчен, телләрен һәм диннәрен, хакыйкатьне торгызу өчен тарихның 40 сыртын янә үтәргә кирәк була. Әмма бу 40 сыртны кичү серләрен инде бик азлар гына белә булып чыга. Һәм бик азлар гына Урал тауының 40 сыртын исән-имин кичеп, тормыш дәрьясының аргы ягына чыга ала. Мырза Мирзаяннар нәселеннән булган Асыл Гәрәй карт Урал тауларының гына түгел, язмышының да 40 сыртын исән-имин кичеп, нәселенә телне, динне, татар тарихын әманәт итеп биреп калдыра. Бу кыссабыз тарихның 40 сыртын кичкән татар ире Асыл Гәрәй турында. Хей, хей, хей! Урал тауларында 40 сырт, Урал тауларына үпкәләмим, язмышкайларымда 40 сырт. Хей, хей, хей! Урал тауларында 40 сырт, Урал тауларына үпкәләмим, татар тарихында 40 сырт. Хей, хей, хей! Зәй елгасының югары агымына утырган бу татар авылын халык телендә Зәйтуган дип йөртәләр. Рәсми кәгазьләрдә ул төрле вакытта төрлечә язылган. Әмма халык барыбер үзенчә Зәйтуган дип атап йөрткән. Авыл бик зур булып, аның бик борынгыдан килгән үз тарихы, үз тәртип кагыйдәләре бар. Зәйтуган бигрәк тә үзенең затлы нәселләре, гыйлем кешеләре һәм искиткеч бай, матур табигаты белән аерылып тора. Хәер, бөтен яктан да килгән мондый гүзәллектә бары тик гүзәл кешеләр генә яшәргә тиеш кебек. Әмма монда да төрлесе бар. 40 буын шәйхләр нәселенә барып тоташа торган хикмәт ияләре дә, сәнәктән көрәк булган надан йыртлашлар да яши Зәйтуганда. Бигрәк тә Октябрь инкыйлабы барысын да бутап ташлады. Акыл ияләрен аяк астына салып таптады. Затсызларны өскә күтәрде. Барысы өчен дә уртак булып хәзергә тел һәм табигать кенә калды. Ә табигать Зәйтуганда әкияти матурлыкка ия. Урал тауларының иң соңгы сулышы булып, авыл тирәли сөзәк таулар тезелеп киткән. Алар Зәйтуганны кутып яктан искән салкын җилләрдән саклап торалар кебек. Тауларның һәр берсенә халык үзенчә исем биргән. Очлы тау шуларның иң биеге. Заманында аннан бакыр чыгарганнар. Аннан соң бу тирәләрдән җир мае сыгарлар. Алыптауда исә тимер чыккан. Халык аннан сугыш кораллары ясаган. Беләүле таудан исә таш чыгарганнар. Зәйтугандагы күп корылмалар шул таштан салынган. Әнә бер-берләренә тоташып, Бөркет һәм Туктартау, Ташкеләт һәм Җәйләү, 40 чишмә таулары, Каратай сыртлары тезелеп киткән. Шунда ук халык печән әзерли, мал йөртә торган Баязит һәм Якуб тарлаулары. Таулар беткән җирдә таллар башлана. Тоташ әрәмәләр, урманнар китә, сазлыклар җәелеп ята. Әнә Акман кичүе әрәмәсе, Күкерт чишмәле күкертле әрәмәсе, Аит сазлыгы, Даулы Аклан, Олы Саз урманнары, Җирди каенлыгы, Тамбикә чишмәсе, Әтәш, Зәй елгалары. Һәр берсе татарча исемнәре белән җырлап тора. Зәйтуган халкы гомер буе шушы урман әрәмәләр, елга таулар белән көн күргән, барысын да шулардан алган. Шуңа рәхмәтле булып яшәгән. Татар халкы заманында ил дәүләтен югалтса да, ул әле җирен җуймаган. Тау араларында, урман эшләрендә авыл-авыл булып үзенчә яшәп ята. Әмма Октябрь инкыйлабы бу авылларның гына түгел, табигатьнең дә астын өскә китереп ташлый. Яңа хакимияткә җир җитми. Зәйтуганның әкияти урманнарын кисеп, бөдрә рәмәләрен киптереп, иген чәчтерәләр.
Тарлауларга колхоз малын кертеп тутыралар. Советларга байлык җитми. Татарның җәннәттәй җирләрен актарып, Зәйтуган болыннарыннан, тау итәкләреннән нефт чыгара башлыйлар. Авыл тирәсенә шуны эшкәртә торган заводлар салып куялар. Зәйтуган өстен кара сүрем баса. Аңа ярып, авылга зәхмәт шире үтеп керә. Зәйтуган, Зәйтуган. Җырларда җырланган, тарихи дастаннарга кергән данлыклы Зәйтуган. Бу тирәдәге татар авылларының ул мөгаен иң борынгысыдыр. Аның зиратыннан хәтта 1000 еллык кабер ташлары да табылган. Авылда бик борынгыдан килгән затлы нәселләр шактый. Шуларның иң билгелесе Морза Мирзаяннар нәселе. Зәйтуган зиратында табылган кабер ташын Асылгәрәй хәзрәтнең борынгы бабасы Җанбулат Морзаныкы булырга тиеш диләр. Димәк, кимендә 40 буын имам һәм мөдәррисләр, шәйх һәм хаҗилар нәселеннән ул Морза Мирзаяннар. Октябрь инкыйлабы башланганда, авылда Асылгәрәй хәзрәт имамлык итә. Һәм 30нчы елларның сөрелү фаҗигасендә ул мулла буларак каршылый. Асылгәрәй хәзрәт үзе дә Төркиядә укыганда 4 тапкыр хаҗ кыла. Моннан тыш күп гарәп илләрендә була. Белемен Мисырда дәвам итә. Гомер буе гыйлем туплый, дөньяны өйрәнә. Ул шул илләрдә яшәп тә кала ала иде. Зур гыйлеме, күркәм холкы сәбәпле аңа һәр кайда ишек ачык булды. Әмма ул туган иленә, ата-баба нигезенә, Зәйтуганга кайтып төпләнде. Шактый олыгаеп булса да өйләнде, гаилә корып җибәрде, Зәйтуганда тормыш итә башлады. Хатыны да үзенә тиң булып чыкты. Ул заманы өчен шактый укымышлы, алдынгы карашлы кеше, Кылшариф авылы мулласының төпчек кызы Маһинур иде. Аларның авылдагы тормышлары башта ук кешенекеннән шактый аерылып торды. Бик үзенчәлекле иде. Инде ярты дөньяны гизгән, күп нәрсәләр күргән, затлы шәһәрләрдә зур белем алган Асылгәрәй хәзрәт Зәйтуганга да замана сулышын, шул яңалыкларны кертергә тырышты. Шөкер, хатыны да аны аңлый торган, яңалыкка, матурлыкка омтыла торган киң күңелле, гаять уңган кеше булып чыкты. Аларның яңаша, затлы мәгърифәтле тормышта яшәргә тырышулары бөтен эшләрендә чагыла иде. Үз-үзләрен тотышларында да, йорт төзелешләрендә дә, мәчет эшләрендә дә. Яшь хәзрәт Зәйтуган мәчетендә имам булу өстенә авылның атаклы мәдрәсәсендә тота. Ә Маһинур абыстай өендә кыз балалар укыта иде. Асылгәрәй хәзрәт авыл халкына дин өйрәтүне дә яңарак алымнар белән алып барырга тырышты. Ул гомумән ислам динен куркыту юлы белән аңлатуга каршы иде. Яшь мулла Коръәнне фәндәге яңа ачышларга нигезләп төшендерергә омтылды. Шуңа күрә ул мәдрәсәдә шәкертләргә җәгърафия, күк фәне, дөнья тарихы кебек дәресләрдә бирә башлады. Чөнки ул үзе дә Төркиядә һәм Мисырда шул рәвешле укыган иде. Әлбәттә, аның дәртләнеп сөйләгәннәрен авыл халкының аңлаганы аңлады, аңламаганы юк. Әмма аңа читтән шәкертләр күп килә иде. Белгәннәрен Зәйтуган кысаларында гына калдырмас өчен Асылгәрәй хәзрәт дин һәм тарих буенча берничә китапчык та язып, аны Казанда бастырып чыгара алды. Андагы зур гыйлем, шул гыйлемне дөрес һәм үтемле итеп аңлатып бирә белү Казан галимнәрен дә гаҗәпләндерде. Алар дин һәм фән өлкәсендә яңа йолдыз туып килүен күреп сөенделәр. Әмма Октябрь инкыйлабы буларның барысында шәлпәрәмә китереп ташлады. Яңа властька татарның фәне дә, дине дә кирәк түгел иде. Аларга бары тик аның байлыгы һәм хезмәте генә кирәк иде. Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстайның яшәү рәвеше дә барысыннан да аерылып тора иде. Яшь хәзрәт үзенә йортны төрекләр һәм мисырлар үрнәгендә 2 катлы итеп, бер өлешен таштан салдырды,
Ягъни аскы каты Беләүле тау ташыннан, өске каты Акман урманын аратыннан иде. Өстә хәзрәтнең ишле гаиләсе яшәсә, аста Маһинур абыстай гомер буе Зәйтуганның кыз балаларын укытты, кием текте, балаларын кул һөнәренә өйрәтте. Аның кызлары тегә дә, чигә дә, тукый да беләләр иде. Ә малайлар исә яшьтән әтиләренең кул арасына кереп үстеләр. Зур хуҗалыкта әтиләренең төп ярдәмчеләре булдылар. Асылгәрәй хәзрәтнең хуҗалыгы, бигрәк тә җимеш бакчалары авылга гына түгел, бөтен тирә-якка дан иде. Читтә күргән үрнәк белән ул Зәйтуганда беренче булып зур җимеш бакчасы булдырды. Моның өчен бакчасының яртысын бүлеп алды. Аның бакчасында алма хөрмәдән алып 100-мгә хәтле үсә иде. Мондый затлы җимешләрне Казан базарларында гына күргән авыл халкы өчен бу бакча чын мәгънәсендә мөгъҗиза иде. Асылгәрәй хәзрәт үзе белгәнне башкаларга да өйрәтте. Авылдашларын ит белән бәрәңгедән тыш җиләк-җимешкә дә ияләндерергә тырышты. Алардан күреп, күпләр яртларына җәннәт җимешләре утырта башладылар. Карарга күп вакытны алса да, Асылгәрәй карт умарта да тотты. Аларның саны 40-50-гә хәтле җиткән вакытлары бар иде. Чөнки балалы йортта төп дәва булып бал һәм үләннәр тора. Һәм бөтен авыл халкы авыргач аларга килә иде. Тора-бара бу нечкәшкә Маһинур абыстай һәм олырак балалар да өйрәнде. Инде кул арасына балалар да керә башлагач, бәрәңге бакчасының тагы бер өлешен бүлеп алып, түтәл-түтәл яшелчә үстерә башладылар. Шулай итеп, Зәйтуган тарихында беренче булып авылга кыяр һәм помидор, кәбестә һәм кишер керттеләр. Халыкны суган сарымсакка өйрәттеләр. Әмма авыл халкын, бигрәк тә хатын-кызларны иң нык гаҗәпләндергәне Асылгәрәй хәзрәтнең шау чәчәктә утырган ишек алды иде. Алар анда мал-туар кертмиләр. Хайваннар бөтенләй башка юлдан, башка капкадан йөри. Йорттан читтәрәк бакча башында яши иде. Шуңа күрә җәй буе хәзрәтнең ишек алдында ямь-яшел чирәм үсеп утыра, гөлләр чәчәк ата. Матурлыкны кайда да яраталар шул. Җәй буе халык бирегә мөгъҗиза карарга килгән кебек җыела. Бигрәк тә балалар һәм хатын-кызлар. Ә гөл чәчәкләренең ниндиләре генә юк монда. Елга бер чәчәк ата торган шәнечкеле кактус дигәннәре дә, кып-кызыл роза гөлләре, аппак кашкарылар, тагы адәм баласы исемнәрен дә белмәгән әллә нинди гөл чәчәкләр. Хәзрәт аларның орлыкларын бөтен дөнья буйлап җыя икән. Кая барса, шуннан гөл орлыгы алып кайта. Хатыны Маһинур абыстай башта аларны өйдә чүлмәктә үстереп карый, тамыр җибәргәч, ишек алдына алып чыгып утырта. Кызлары үсеп кул арасына керә башлагач, бу гөл чәчкәләрне карау тулысынча алар өстендә калды. Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстайның 9 баласы менә шушы гөлләр арасында үзләре дә чәчәк кебек булып, бик бәхетле үстеләр. Октябрь инкыйлабы исә бу гөл оясын туздырып, барысын да астын өскә китереп ташлады. Хәер, инкыйлабтан соң да әле хәзрәт тиз генә бирешмәде. Гаиләсен, балаларын, йорт-җирен ул елларның канлы афәтеннән саклап кала алды. Гаилә советлар сугышыннан да, ачлыктан да исән-имин котыла алды. Әлмәт якларын ду китергән Сәнәк сугышы да аны аяды, кагылмады. Чөнки Асылгәрәй хәзрәт бу яклар өчен бик билгеле, дәрәҗәле кеше иде. Шуңа күрә аклар да, кызыллар да аңа кагылырга батырчылык итмәделәр. Әмма дөньялар инде тыныч түгел иде. Илне, авылны хәерчелек басты. Кешеләр яузланганнан яузлана бардылар. Дин онытылды. Муллаларның сүзе кирәксезгә чыга башлады. Дөнья сулышын бик яхшы тойган. Казаннан гына түгел, Мәскәүләрдән дә газета-журналлар яздырып алып яткан Асылгәрәй хәзрәт эшләрнең кая таба барганын яхшы аңлый иде.
Диннән, дөрестлектән ваз кичкән бу илнең кайчанда булса бер дөбердәп җимерелеп төшәсен ул белә иде. Үз нәселенең, үз гаиләсенең дә шушы җимерекләр астында калырга мөмкинлеген хәзрәт чамалы иде. Әмма ул үз теләге белән Зәйтуганнан кубарылып чыгып китә алмады. Югыйсә баштагырак елларда Төркиягә дә, Мисырга да барып урнашу җае бар иде. Туган авылын, гөлләргә күмелеп утырган нигезен, милләтен ташлап китә алмады ул. Балаларын илдән айырасы килмәде. Әмма бу яңа хакимиятнең ни дәрәҗәдә явызлыгын, кешелексезлеген ул да аңлап бетермәгән икән. 30-нчы елларның хәвефле көннәрен ул үз авылында, үз нигезендә 9 баласы белән бергә каршылады. Дөрес, Сабирасы белән Рауиленең инде үз гаиләләре бар иде. Ә калганнары бары да әти-әнисе кулына карап торалар. Бары тик үй тәрбиясе алган, Коръәнне, динне яхшы белгән әдәпле, әхлаклы балалар. Гөлләр арасында туып, чәчәк кебек үскән сабыйлар. Иң төпчекләре Мәрзия белән Рәйсә, алар игезәкләр, әле 10 яшьләре дә тулмаган. Солтан Хәкимгә исә 11 яшь. Бу вакыйгалар башланганда Саҗидәгә 13, Сәгыйдкә 15, Гыйлемгәрәйгә 16, Гайшәбикәгә 18 яшь иде. Һәм шушы 7 баласын ияртеп, Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстай авылдан чыгып китәргә тиешләр иде. Юк, Зәйтуганнан куылырга, сөрелергә тиешләр иде. Урал тауларының ар ягына, аш далага, Тәмух базына. Яңадан илгә кайту өчен ул Урал тауларының 40 сыртын җәяүләп үтәргә, язмышының 40 сыртын кичәргә тиеш иде. Зәйтуган Урал тауларының иң соңгы тезмәләрендәге калкулыкларга урнашкан. Чын кыя тауларга хәтләле биредән ара бик ерак. Аның өчен 1000 чакрымга якын юл үтәргә кирәк. Урал аръягы исә биредән тагы да ерак. Аның көньяк-көнчыгышында җәелеп яткан аш далаларга Зәйтуган халкын куып та җибәреп булмас иде. Дөрес, әле теге заманнарда ук Октябрь инкыйлабына кадәр Зәйтуганнан Рәми бабайлар нәселе ул якларда алтын базлары тоткан, ул җирләрнең хуҗасы булган. Әмма алар үзләре дә анда барып кайтып кына йөргәннәр. Яшәүләре барыбер заманча шәһәрләрдә, яллары яшел җәйләүләрдә үткән. Октябрь инкыйлабы барысының да астын өскә китереп ташлаган. Рәмиевләрдән талап алган алтын беткәч, татар һәм урыс байларыннан калган мал җилгә очкач, яңа хакимият алдына яңа бурычлар килеп баса. Алга таба ничек яшәргә? Инде кемне таларга? Шәһәрләр аш, илдә тәртип юк, бөтенесе хәрабәләр эчендә ята. Таланып бетмәгән 2 нәрсә калган: авыл һәм табигать. Ул елларда сатып көн күрерлек бердән-бер нәрсә тимер һәм күмер. Һәм яңа хакимият теше тырнагы белән шуларга ябыша. Урал тауларында, Магниткада, Донбасста һәм Кузбасста тиңе булмаган зур төзелешләр башланып китә. КПСС һәм СССР хөкүмәте илне индустрияләштерү турында карар арты карар кабул итә. Әмма эш бармый. Кемнәр белән күтәрергә бу төзелешләрне? Аш халыкны ничек мәҗбүр итәргә анда көне-төн эшләргә? Шәһәр халкы анда бармый. Комсомол активистлар әдәм чыдамаслык бу шартлардан кача. Гигант төзелешләрне туктатмас өчен бары тик бер генә юл кала: авыл халкын анда эшләргә мәҗбүр итәргә. Үз теләкләре белән анда бармыйлар икән, суд юлы белән бәйләп куярга. Һәм 1930 елны кулакларны сыйныф буларак юк итү турында хөкүмәт карары басылып чыга. Кулак тамгасы сугып,
Авыллардан хәллерәк кешеләрне, дин әһелләрен, укымышлы халыкны, сәүдәгәрләрне куу башлана. Халыкны куркыту өчен аларның бір өлешен шунда ук атып үтерәләр. Күпчелеген гаиләләре белән бергә сөргенгә сөрәләр. Татар муллаларын Архангельск урманнарын кисәргә җибәрәләр. Эшләрдәй хәлле кешеләрне Урал аръягына Магнитка төзелешенә сөрәләр. Магнитка шәһәрен һәм металлургия комбинатын төзү еллары нәкъ кулакларны сөрү чорына туры килә. Шулай итеп, авыл халкын суд юлы белән шушы бөек төзелешләргә мәңгелеккә бәйләп куялар. Ил бер юлы ике мәсьәләне, гигант төзелешләр һәм эшче кыллар мәсьәләсен хәл итә. Урал аръягындагы Магниткада бу эшче кылларның күпчелеге авыллардан сөрелгән татарлар була. Асылгәрәй хәзрәтнең асыл нәселе дә шушы канлы тегермән астына барып керә. Башта барысы да күмәкләштерүдән башлана. Гомер буе үз җаена яшәргә өйрәнгән Зәйтуган халкы һич кенә дә күмәк хуҗалык төзергә теләми. Халыкны бушлай ашату белән дә, балалар өчен бушлай бакчалар белән дә кызыктырып карыйлар. Беркем уртак тормышка риза булмый. Халыкны бигрәк тә бу эшләрнең башында шайтан Шакир кебек әтрәгәләмнәрнең торуы гайрәтен чигерә. Үз исемен дә яза белмәгән затсыз бер хәерченең яңа тормыш төзибез дип кеше котыртып йөрүеннән көләләр генә. Әмма соңыннан күпләргә моның өчен кычкырып еларга туры килә. Башта ирекле дип башланган колхоз соңга таба мәҗбүр итү төсмерен ала. Колхозга кермәгән кешеләргә зур-зур салымнар китереп салалар. Аларның соңгы икмәкләрен, мал-туарларын, каз-үрдәкләрен җыеп алып чыгып китәләр. Халык бу көчләүләргә түзә алмыйча, уртак малга ут төртүләргә хәтле барып җитә. Авыл халкы белән яңа хакимият арасында чын мәгънәсендә игълан ителмәгән сугыш башланып китә. Район үзәкләреннән, Әлмәттән, Шигырьдән, Бөгелмәдән һәр көн татар авылларына штурмовые бригады дип аталган җәза төркемнәре чыгып китә. Халыкның соңгысын кычкыртып талау башлана. Һәм бер көнне җәза отряды Зәйтуганга да бәреп керә. Аларга авылның куштаннары, комсомол һәм коммунистлары да кушыла. Югарыдан килгән әмер буенча 3 көн эчендә Зәйтуганда колхоз төзелергә, кешеләрнең мал-мөлкәте җыеп алынып, уртак казнага салынырга тиеш була. Моның белән ризалашмаганнарны урында ук җәзага тартырга рөхсәт ителә. Бөгелмәдән килгән урыс талаучыларының тирәсендә исемлек тотып шайтан Шакир бетерелә. Шаһгали кебек котсыз кыяфәтле, ямьсез һәм гарип рәвешле бу бәндә авылда коммун төзүдә башлап йөри. Юньләп укый яза белмәсә дә, ул Бөгелмә урысларына кем нәрсә кирәген яхшы белә. Аларны туп-туры байлар өстенә алып китә. Менә ул наганнарын шалтыратып, аларны Асылгәрәй картларга алып бара. Чөнки бу морзалар нәселе белән аның үз исәп-хисабы бар. Теге елларда хезмәтче итеп тотканнары өчен генә түгел, узган кыш бөтен авыл алдында хурлыкка калдырулары өчен дә мәңге үчле аларга шайтан Шакир. Шуның өчен ул аларның бөтен нәселләрен корытачак әле. Эш булай була. Хәзрәтнең олы улы Рауил Зәйтуганның иң чибәр, иң үткен кызын Вәсимәне яратып йөри. Кыз да аны ярата. Егет Бөгелмәдә курсларда укып бетерүгә, өйләнешергә уйлап торалар иде. Яңа власть сәбәпле авылда иң зур хуҗа булып алган шайтан Шакир да кызга кызыгып йөри икән. Кулындагы властьтан файдаланып, кызның әти-әнисен кайда куркытып, кайда сатып алып, ул Вәсимәне көчләп диярлек үзе белән язылышырга мәҗбүр итә. Әмма үткен кыз язылышу бетү белән шайтан Шакир ирләр белән тәмәке тартып торган арада авыл советыннан чыгып кача. Ул алдан ук Рауил белән килешкән була. Һәм егет аны алып атка утыртып, кыз белән Зәйтуганнан чыгып кача. Шайтан Шакир аларның артларыннан куа чыкса да, яшьләр авылдан авылга качып, Бөгелмәгә хәтле барып җитәләр. Никах укытып, бергә яши башлыйлар.
Шул китүдән алар авылга кайтмыйлар, Бөгелмәдә яшәп калалар. Шулай итеп, үзенең кемлеген белмичә чәчәктәй кызга үрелгән, яраткан ярлар арасына кергән шайтан Шакир тагы адәм көлкесенә кала, халык теленә менә. Шайтан Шакирның өйгә шулай кинәт кенә бәреп керүенә Асылгәрәй хәзрәт аптырап калды. Ана әле булай беркемнең дә басымчак иткәне юк иде. Ул бөтен салымнарын да вакытында түләп бара. Бу власть белән бернинди алыш-биреше низагы юк. Ул арада шайтан Шакир талау төркеменә умарталарны төяргә кушты. Абзардан сарык сыерларны ачып чыгарды. Буларына инде Асылгәрәй хәзрәт түзмәде, юлларына аркылы төште. Бу ниткән көпә-көндез кеше талау, диде ул урысча татарчалап. Мин барлык салымнарымны түләп барам. Яңа власть алдында бернинди дә гаебем юк. Нигә дип сез минем мал-мөлкәтемә тиясез? Нигә колхозга кермисең дип чәчрәп аңа каршы чыкты шайтан Шакир. Башкаларны да аңа каршы кытыртып ятасың. Колхозга керсәң, умарталарың да, мал-туарың да яңадан үзеңнеке булачак. Юк икән юк инде, мулла абзый. Хезмәт халкы файдаланачак алардан. Сезнең булай да симерүегез җиткән. Кеше айырмаган тәреләр. Хәзрәт аңлап җитмәсә дә, Маһинур абыстай сизенеп алды. Рауил белән Вәсимәнең никахына төрттерә иде шайтан Шакир. Ахрысы форсаттан файдаланып, шуның эчендә үч ала иде. Бераз салып алган урыслар мулла белән абыстайның айваена карамастан, өйдән бар нәрсәне төяп алып чыгып киттеләр. Шайтан Шакир кайда нәрсә ятканын яхшы белә. Әле теге елларда ул хәзрәтләрдә хезмәтче малай булып йөргән иде. Дөресен әйткәндә, кызганып ул вакытта алар аны үзләре эшкә чакырдылар. Хезмәт өчен ризыгын да өс башында мулдан бирделәр. Шайтан Шакирның әтисе авылда бердән-бер эчкече иде. Эчкән баштан хатынын кыйнап үтерде. Өй тулы ятим балалар ачтан үлмәсен өчен Асылгәрәй хәзрәт бу малайны кул арасына эшкә алган иде. Ә ул гомер буе рәхмәт урынына эчендә ачу, үч асраган икән. Җае чыгу белән шуларны чыгарды менә. Шулай итеп хәзрәтнең үз атларын җигеп, шуңа умарталарны, сарык малларын төяп, сыерларны чана артына тагып, җәйгән урыннан түшәк ястыкларга хәтле сыдырып алып, талаучылар төркеме югары очка менеп китте. Авыл өстендә кычкырыш, елаш, каргыш, янау тавышлары эленеп торды. Шарт-шорт аткан тавышлар ишетелде. Үй сайын кереп тентүләр, янау, кыйнаулар башланды. Алар халыкның бугазына басып икмәк таләп итәләр. Ә халык аны инде көздән үк аларга тапшырып бетергән. Икмәге булмаган кешеләрнең мал-туарларын алып чыгып китәләр. Колхозга каршы коткы таратуда гаепләп, кыйнап ташлыйлар. Исерек баштан ни эшләгәннәрен дә белмиләр. Бу хәтле йырткычлыкны гражданнар сугышы чорында да күрмәгән Зәйтуган халкы шашып кала. Мәчеткә, киңәшкә җыелалар. Монда һәркем үзенекен сөйли, үз кайгысы белән уртаклаша. Икенче мәхәллә мулласы Садыйк хәзрәтне бер ялгызын өенә бикләп куйганнар. Хатынын атка атланып авыл советына килергә мәҗбүр иткәннәр. Кем Садыйк хәзрәткә ашарга кертә яки өендә мишен яга, шуны тотып атачаклар икән. Кемнәрдер күргән, Садыйк хәзрәтнең хатынын идарәдә бик каты кыйнаганнар. Син совет властен таныйсыңмы дип урысчалап сорау алганнар. Абыстай аңламагач, аны исерек урыслар алдында Камаринский биергә мәҗбүр иткәннәр. Аннан аягыннан асып куйганнар. Кемдер кыйнаганда тәненнән үзелеп чыккан ит кисәкләрен күрсәтә. Кемдер тырнак асларына энә кертеп җәберләүләре турында әрнеп сөйли. Барысына да колхозга керергә кушканнар. Кермәгән очракта төрмә белән куркытканнар. Булай булмый, җәмәгать, диде Асылгәрәй хәзрәт аларны тыңлап бетергәч. Бер нинди власть та кешене булай җәберләргә кушмас. Колхозга керүдә көчләп булырга тиеш түгел. Мин үзем Сталинның шул хакта мәкаләсен укыдым. Бу бөгелмә урыслары шайтан Шакир кытыртуы буенча йөриләр булыр. Делегация төзеп, яннарына барырга кирәк.
Кешеләрне алай җәберләмәсеннәр. Әле генә оннан кыйналып кайтучылар яңадан авыл советына барырга теләмәделәр. Күпләр гаиләләрен алып Зәйтуганнан качып торырга булды. Асылгәрәй хәзрәт берничә картны ияртеп Садыйк муллаларга китте. Бикле ишекне җимереп салкын өйгә килеп керде. Кулы аягы бәйләп ташланган Садыйк карт суыктан һәм ачлыктан инде аңсыз ята иде. Чанага салып, аны Асылгәрәй хәзрәтләргә кайтарып куйдылар. Маһинур абыстай аны карый калды. Ирләр җыелып идарәгә чыгып киттеләр. Авыл советында күмәк хуҗалыкка кодалау дәвам итә иде. Кемнедер акыртып кыйныйлар, кемнедер идән астына тибеп төшерәләр, кемнедер аяк-кулларыннан асып куеп газаплыйлар. Җәза отрядының бер өлеше шулай кытырынса, икенче өлеше авыл буйлап кеше талап йөри. Колхоз төзи. Асылгәрәй карт аларга бу эшләренең дөрес түгеллеген әйтеп карады. Чөнки Сталин мәкаләсендә дә колхозга көчләп кертергә кушылмаган иде. Сталин исемен ишеткәч, җәза отряды бераз тынып калса да, инде канлы тегермән җибәрелгән, хәзер итәк-җиңнәрне җыярга кирәк иде. Халыкның үзен гаепләп калдырырлык мәкер уйлап табарга кирәк иде. Асылгәрәй хәзрәт авыл картларын җыеп яңадан мәчеткә китте. Бу вәхшилекне бераз булса да туктатып тора алуына куанып, намазга утырды. Шул чакта урам ягыннан шарт-шорт аткан, кычкырган тавышлар ишетелә башлады. Зәйтуган төрле баштан дөрләп янып килә иде. Мәчетне исә җәза отряды чорнап алган. Алар Асылгәрәй картны советка каршы диверсия оештыруда, халыкны колхозларга каршы кытыртуда гаеплиләр иде. Авыл башында кабынып киткән янгыннарны да аңа сылтап, хәзрәтне таш төрмәгә илтеп тыгарга җыеналар иде. Бу хәлләрне белгәч, мәчет янына авыл халкы җыела башлады. Тыкрыкларда балта сәнәк тоткан ирләр күренде. Мәчеттән исә тәкбир әйтеп картлар чыгып басты. Аларга авыл халкы кушылды. Зәйтуган өстенә үзәгезгеч шомлы моң таралды. Бер якка баштан аяк коралланган атлы урыслар тезелеп басты. Икенче якта мәчет янындагы ак кар өстенә Зәйтуган халкы тезелде. Халык мәсхәрәләнеп кыйналып үлгәнче дин юлында шәһид китәргә әзерләнде. Ул арада Бөгелмә ягындагы юлдан чаптырып атлар килгәнлеге күренде. Җәза отрядына ярдәмгә ашыга иде алар. Моны күргәч алар тагы да батырайып киттеләр. Баш күтәргән халыкны мәчеткә таба кысрыклый башладылар. Халык тәкбир әйтеп артка чигенде. Мәчеткә кереп бикләнде. Җәза төркеменнән берничә кеше мәчет излегендә мәчет манарасына менеп җитте. Аның нигезенә балта белән чаба башлады. Бу хәлне күреп, урамда калган хатын-кызлар кычкырып еларга тотынды. Картлар эштә тәкбир әйтте. Аллага ялварды. Шайтан Шакир исә, форсаттан файдаланып, мәчет түбәсенә кызыл байрак элеп маташа иде. Шул чак көтелмәгән хәл булды. Кемдер әллә урам яктан, әллә эштән мәчет манарасын кисүчеләргә гөрсөлдәтеп атып җибәрде. Манарага менеп атланган урыслар ак кар өстенә тәгәрәп барып төштеләр. Шайтан Шакир байрагын тотып карга сикерде, чөнки баш кадерлерәк иде. Моны күреп калганнары да ойнып киткән кебек булдылар. Мылтыкларын терәп, атучыны эзли башладылар. Ул арада урамдагы хатын-кызлар кайсы кая качып беткән, ир-атлар исә мәчет эченә ныклап бикләнгәннәр иде. 3 көн буе аларга ишекне ачтыра алмадылар. Бөгелмәдән һәм Казаннан бу эшләр буенча зур түрәләр килгәч кенә, Асылгәрәй карт үзе чыгып барысын да аңлатып бирде. Җәза төркеменең ничә кешене кыйнаганнарын һәм үтергәннәрен, бу хәлләргә түзә алмыйча акылдан язучылар булуын, күпме мал-мөлкәтне талауларын ул бәйнә-бәйнә сөйләп бирде. Эш зурга китте. Талаучыларны да, Шайтан Шакирны да Бөгелмәгә җыеп алып киттеләр. Төнлә килеп, Асылгәрәй картны да алдылар. Шайтан Шакирга һәм талаучыларга берни булмады. Асылгәрәй хәзрәтне Бөгелмә төрмәсенә ябып куйдылар.
Зәйтуган авылы буенча төзелгән Кара исемлектә ул беренче булып тора иде. Дин әһеле, мулла булганы өчен дә, хәлле бай тормышта яшәгәне өчен дә, чит илләрдә укыганы өчен дә, Зәйтуганда булган шушы фетнә чуалышлар өчен дә Асыл Гәрәй хәзрәт җавап тотарга тиеш иде. Хәтта җәзачыларга атуны да аның нәселеннән, аның балаларыннан шикләнделәр. Тик кем атканын барыбер таба алмадылар. Шайтан Шакир бу эшне бик тә хәзрәтнең олы улы Рауилгә сыларга тырышты. Чөнки аны ул көнне авылда күргән булганнар. Әмма моны исбатлый алмадылар. Рауил исә хатыны Вәсимәне алып бөгелмәдән чыгып ук китте. Шул китүдән аны бу якларда башка күрмәделәр. Соңрак Ташкент якларына барып урнашкан дигән хәбәре генә ишетелде. Маһинур абыстай 7 баласын кочаклап, таланган өйдә утырып калды. Хәзрәт кулга алыну белән Маһинур абыстайны балалары белән бергә өеннән дә куып чыгардылар. Коммунист комсомол булып алган авыл наданнары аңа бер нәрсә алырга ирек бирмәделәр. Балалары аягындагы киез итекләргә хәтле совет балаларына кирәк булачак дип салдырып алдылар. Яңа төзелгән колхозга идарә йорты кирәк иде. Талаучылар төркеме шунда кереп утырды. Авыл советында шунда ясадылар. Маһинур абыстай исә бер кат өс баш белән яшәргә мунчага чыкты. Балаларын ашка үтермәс өчен көне-төне кешегә кием тегә башлады. Бер көнне исә авыл куштаннары, комсомоллар алар яшәгән мунчаның да түбәсен сүтеп алып киттеләр. Маһинур абыстай балалары белән урамда торып калды. Кызы Сабира ире Гарифны ялынып күндереп, әнисен һәм туганнарын үзләренең читән өйләренә алып кайтты. Бу эш өчен аның үзен дә өеннән куып чыгарырга мөмкиннәр иде. Бер Маһинур абыстай өчен генә түгел, Зәйтуган өчен, Әлмәт Шигыр төбәге өчен кара көннәр башланды. Халыкны көчләп куып кертеп, күмәк хуҗалыклар төзесәләр дә, бер җирдә дә эш бармый. Кешеләрдән тартып алган маллар ачтан үлә, иген ырлыклары чиреп, күксеп ята иде. Монда тагы хәлле кешеләрне советка каршы коткыда гаепли башладылар. Тагы кыйнаулар, кулга алулар китте. Теләсә нинди сәбәп белән бу кешеләрне туган җирләреннән сөрергә кирәк иде. Чөнки зур төзелешләргә эшләргә кеше кирәк. Зәйтуганның да байтак татарларын, муллаларын, укымышлы ир-атларын җыеп, Бөгелмә төрмәсенә илтеп ташладылар. Аларның гаиләләренә авылда көн калмады. Шушынды юк хәл янәшәдәге Габдрахман, Карабаш, Сөләй, Киркәле, Кәшер һәм башка авылларда бара иде. Татарстаннан 100 мең кеше сөргенгә сөрелергә тиеш. Һәм шуның күпчелеге Кама аръягыннан, Әлмәт Шигыр тирәләреннән иде. Гомер-гомергә хәлле, укымышлы, дини булган бу ак якларны совет власте үзенчә сындырып тәрбияләргә, иманнан яздырырга тели иде. Асыл Гәрәй хәзрәт кебек ил картлары бу кара исемлекнең башында торалар иде. Шушы бер ел эчендә Зәйтуган да танымаслык булып үзгәрде. Кая китте кешеләрдәге мәрхәмәт, кызгану, рәнҗештән курку? Каян килеп керде татар авылына бер-береңне сату, талау, мыскыллау? Ирләре Бөгелмә төрмәсендә хөкем көтеп яткан кешеләрнең гаиләләрен эт типкесендә йөртә башладылар. Өйләреннән куып чыгаргач, аларны бер җиргә кертергә рөхсәт бирмиләр. Хәтта мунчада кундырган өчен дә җәза бирәләр. Комсомоллар һәм дәһриләр, алласызлар, мулла кызларын урам буйлап ялан аяк куып йөртәләр. Яхшырак киемнәрен салдырып алалар. Бигрәк тә дәһриләр кытырына. Алар Зәйтуганда хәтта үз хәрәкәтләрен оештырып җибәрделәр. Дини бәйрәмнәргә каршы кичәләр уздыра башладылар. Халыкны исламга каршы өндәделәр.
Мондый алласызлыкны Зәйтуганның әле күргәне юк иде. Дәһриләр бигрәк тә хатын-кызлар өстенә ябырылдылар. Аларны дингә, ирләренә, авылдагы тәртипләргә каршы котырта башладылар. Аларны тыярга авылда Асылгәрәй хәзрәт юк иде. Икенче мулла Садык карт бу хәлләргә түзә алмыйча акылга җиңеләеп үлде. Абыстайлар исә кара мунчаларга куып кертелгән иде. Зәйтуган өстенә кара көннәр килде. Авылга тулысынча шайтан шакирлар хуҗа булып калды. Маһинур абыстайга Сабираларда тыныч кына яшәргә ирек бирмәделәр. Язга чыгу белән аңа үзенә тиешле җирне эшкәртеп, иген чәчәргә куштылар. Абыстайның аты да, сукасы да, орлыгы да юк. Җирне эшкәртмисең икән, димәк, син совет властына каршы. Димәк, сине дә Бөгелмә төрмәсе көтә. Шайтан Шакир бу турыда һәр көн искә төшереп тора. Һәм Маһинур абыстай Асылгәрәй хәзрәтнең кадерле хатыны, 9 баласының анасы Зәйтуган буйлап үй сайын чәчүлек орлык теләнергә чыгып китә. Һәр йорттан бер уч орлык. Көне буе җыя уланы. Аннан сукага үзе һәм улы балалары алмаш-тилмәш җигелеп, җирне эшкәртә. Үз өлешен чәчә. Шайтан Шакирдан качып кына аларга Сабира белән Гариф та булыша. Авыл халкының иманлысы ярдәм итә. Барысы да дөньялар гел булай бармас, бер яхшырыр дип уйлыйлар. Асылгәрәй картның акланып Бөгелмә төрмәсеннән кайтып керүен көтәләр. Аны көткән арада бер көнне Маһинур абыстайны да алырга киләләр. Җәйнең иң матур көннәре була бу. Зәйтуганны әйләндереп алган тау итәкләрендә җир җиләкләре пешкән, әрәмәләрдә карлыган, берлегән өлгереп килә. Карчык-коры бала-чага шунда җыелып ята. Әйтерсең лә, Зәйтуганда берни үзгәрмәгән. Ярты авылны җәзачылар төркеме кырып салмаган, төрмәләргә илтеп тыкмаган. Әйтерсең лә, һаман элеккеге җырлы, моңлы, азанлы, иманлы Зәйтуган. Әмма юк шул. Монда инде барысы да үзгәргән. Дөньясының асты өскә килгән. Авылдан әдәп, иман качып бара. Халык белән ялган һәм янау идарә итә. Һәм бу хәл әле бик озак еллар дәвам итәчәк. Мәскәү, Бөгелмә урыслары куша дип, мулла абыстайларын таш атып куган татар авылларына бик озак еллар шайтан шакирлар хуҗа булыр әле. Мәчетләрне клуб итеп аракы эчәрләр, мәдрәсәләрне мәктәп итеп дингә каршы укытырлар. Хәзергә Зәйтуган халкы бу турыда белми әле. Ул әле ялган һәм мәкер чокырына кирип кенә килә. Шундый көннәрнең берендә Сабиралар капка төбенә җиккән атлар килеп туктады. Илә намазын тәмамлап кына торган Маһинур абыстайның йөрәге дерт итеп куйды. Күңеле нидер сизенде, шумланды. Ул арада өйгә шайтан Шакир һәм таныш булмаган 2 урыс кешесе килеп керделәр. Аларның кулларында ниндидер кәгазьләр иде. Тизрәк җыеныгыз, сезгә моннан китәсе, диде шайтан Шакир, кирүенә Маһинур абыстайны ашыктыра башлап. Кая китим мин 7 бала белән? Кая куасың син безне? Дип сорады Маһинур абыстай тәмам гаҗиз булып. Ул арада кайсы тавыш ишетеп, кайсы нидер сизенеп, күрше-күлән авыл халкы җыела башлады. Асылгәрәй картны кайтаралар дип торганда, Маһинур абыстайны алырга килүләре барысын да шашындырды, куркытты. Хатын-кызлар елаша башлады. Ирләр үз алларына сукранды, ризасызлык белдерде. Әмма шайтан Шакирның кулына килеп ябышырга, бу эшеннән туктатырга курыктылар. Чөнки аның янында тагы мылтыклы 2 урыс бар иде. Сезне Бөгелмәгә озатырга куштылар. Аннан нишләргә кирәген үзләре әйтерләр, диде шайтан Шакир бик белдекле кыяфәттә. Бүген үк илтеп җиткерергә диделәр. Тизрәк мыштырдагыз. Моны ишетеп балаларның кайсы елый башлады, кайсы авыл халкы белән саубуллашты, бәхилләште. Әллә кайдан гына тагы авыл активистлары атылып килеп җитте.
Алар Маһинур абыстай кулыннан мендәр ястыкларын, табак савытларын тартып алдылар. Үзе белән берни алырга ирек бирмәделәр. Сабира алай да алар күрмәгәндә төенчеккә әле бөтен ипиен, әле юлга кирәк ярагын тутырырга тырышты. Маһинур абыстай исә тиз генә бер кичкенә мендәр ишенә Коръән китабын тыгып куйды. Бер бөтен ипи һәм Коръән белән алар юлга кузгалдылар. Зәйтуганнан бөтенләйгә чыгып китүләрен алар әле белми иде. Атка утырыр алдыннан Рәйсәне зәй суыннан чыгара алмыйча интектеләр. Көн бик эссе иде. Аяк очыннан гына елга агып ята. Бала-чага шунда кайнаша. 10 яшьлек Рәйсә дә күлмәген ие белән шунда чыпырдый. Килеп чакыргач та чыкмыйча теңкәгә тиде. Бала күңеле әллә сизенә, һаман бармыйм мин анда, бармыйм дип елый. Анда су юк ди. Әйтерсең лә ул үзенең юлда ук бер тамчы суга тилмереп үләсен белә иде. Рәйсәне чакка көчкә арбага менгереп утырткач, Солтан Хәкимнең юклыгы беленде. Ул әле иртә белән үк Акман кичүе урманына җиләккә киткән иде. Һаман күренми. Инде шайтан Шакир әйдәгез кузгалыгыз дип җикеренә үк башлады. 11 яшьлек Солтан Хәким юк та юк. Маһинур абыстай инде кече улының биредә калуы белән күңеленнән килешкән дә иде. Чөнки аларның кая барасылары, нәрсә күрәселәре билгесез. Монда әле Сабира апасы бар, ашарга ризыгы, йокларга урыны булачак. Шул чакта югары очтан Солтан Хәкимнең йөгереп килгәнлеге күренде. Аның кулында кура җиләге белән тулы каен тырысы иде. Ул йөгереп килгән уңайга арбага сикереп менеп утырды. Бу ат кая барса, Солтан Хәким дә шунда барачак иде. Ни күрсә дә, туганнары белән бергә күрәчәк. Менә алар Асылгәрәй хәзрәтнең 7 баласы 2 ат йөгенә төялеп, Зәйтуганнан чыгып китеп баралар. Кая барганнарын алар әле үзләре дә белми. Авыл активистлары аларның яхшырак киемнәрен салдырып алганнар. Алар ялан аяк, иске күлмәк ыштаннан, кыз балалар яулыктан, малайлар түбәтәйдән, Зәйтуганнан китеп баралар. Инде мәңгелеккә бу яклардан аерылалар. Авыл халкының күпчелеге аларны елап озата. Карчыклар Маһинур абыстайдан бәхиллек сорый. Бәхил бул, Зәйтуган. Бәхил бул, Зәйтуганга иман нуры китергән Морза Мирзаян нәселе. Бәхил булыгыз. Зәйтуган таулары, Алып тау, Беләүле тау, Бөркет тауы, Туктар тау, Очлы тау. Бәхил булыгыз Баязит һәм Якуб тарлаулары, Акман кичүе урманнары, Аит сазлыклары, Күкертләре мәссе, Даулы Аклан. Әйтерсең лә алар барысы да Морза Мирзаяннар нәселен елап озаталар. Әйтерсең лә бар табигать алар өчен дуга кыла, мөнәҗәт әйтә. Мөнәҗәтем сезгә булсын, дусым ишем дуга кылсын, дугалары кабул булсын. Аерылдым туганнар дин, чыгып карыйм бән айларга тәмам 15 җиткәчтен. Кавышулар читен икән, ерак илләргә киткәчтен. Туган якка күзем төшсә, башым дин уйларым китә. Йөрәк бәгырем яна башлап, түзәргә дәрманым бетә. Яккышым, китәр булсаң, минем илгә җитәр булсаң, туганнарны күрер булсаң, сәлам әйтче син безләр дин. Асылгәрәй хәзрәтне Бөгелмә төрмәсендә 5 ай тоттылар. Башта аңа бик ныклап сәяси гаепләр такмакчы булганнар иде. Имеш, ул Солтан Галиевчеләр рәтендә булган, имеш, әле күптән түгел генә Салавкига сөрелгән Атласи белән элемтәдә торган, имеш, алар биредә Туран дәүләте төземәкче булганнар. Аның чит илләрдә укып йөрүен дә, шушы көнгә хәтле Төркия белән элемтәдә торуын да искә төшерделәр. Әмма Асылгәрәй хәзрәт тә нык торды. Солтан Галиевне белмәү генә түгел, кабул да итә алмавын,
Хади Атласи белән укымышлы кеше буларак элемтә тотуын аңлатты. Туран дәүләтенең кемдер уйлап чыгарган әкият икәнлеген әйтте. Ә инде Төркия мәсьәләсенә килгәндә, ул матбугатны Истанбулдан гына түгел, Мәскәүдән дә алдырып укып ята. Һәм мәгърифәтле булуның бер гаебен дә күрми. Идеологик яктан алдыра алмагач, картны Совет хөкүмәтенә каршы террор әзерләүдә гаепләргә тырышып карадылар. Имеш, ул Зәйтуганда халыкны хөкүмәт вәкилләренә каршы котырткан. Аларга каршы һөҗүм оештырган. Асылгәрәй хәзрәт бу вәкил дигәннәренең исерек талаучылар икәнлеген сорау алучының күзенә карап әйтте. Бу хакта Мәскәүгә дә язачагын белдерде. Колхозга көчләп кертү булырга тиеш түгел. Бу хакта Сталинның махсус мәкаләсе бар. Ул уңышлардан баш әйләнү дип атала, диде ул. Зәйтуганга Совет власти исеменнән халыкны таларга килделәр. Прокуратурадан рөхсәт булмаган килеш кешеләрне кулга алдылар. Җәзаладылар. Шул сәбәпле үлү, акылдан шашу очраклары да булды. Моның колхозга ни катнашы бар? Бүген бу төрмәдә мин түгел, шайтан Шакирлар, шушы эшләрне оештырган район вәкилләре утырырга тиеш иде. Шушы рәвешле карттан үзләре теләгән кагазьләргә кул куйдыра алмагач, башка төрле алымнар эшкә китте. Әлмәттәге бу хәлләрне ишетеп, Казаннан ОПГУ начальнигы Кандыбин үзе килеп җитте. Әле моннан 1 ел элек кенә ул урындагы вәкилләренә махсус белешмә директива җибәргән иде. Анда халыкка карата җәза алымнары барысы да җентекләп тасвирланган. Чекистларның урыннарда куллары шишелгән. Алар Кандыбин әйткәнне артыгы белән үтиләр. Кандыбин аларны кулак һәм дин әһелләренә каршы рәхимсез көрәшергә, Совет дошманнарын тамырларында юк итәргә чакырган иде. Бу кара исемлеккә шулай ук башка төрле фикер ияләре, кайчандыр башка сияси партияларда торучылар, чит илләрдә укучылар, бигрәк тә зыялы интеллигенция вәкилләре кертелгән иде. Аларны кулга алырга һәм юк итәргә рөхсәт бирелгән иде. Кандыбин моның белән генә шикләнеп калмыйча, әле тормышка ашмаган контрреволюцион күренешләрне дә эзләп табарга, киләчәктә советларга каршы эш йөртердәй кешеләрне кырып-себереп түгәргә әмер биргән иде. Асылгәрәй хәзрәт бөтен яктан да ул эзләгән дошман роленә туры килә иде. Әмма хәзрәттән чекистлар әзерләгән бер генә кәгазьгә дә кул куйдыра алмадылар. Аны кыйнап та, янап та, куркытып та карадылар. Әмма ул бар гаепләүләрдән баш тартты. Бөгелмә төрмәсендә аның кебекләр өчен җәзаның яңадан яңасын уйлап табып тордылар. Явызлыкның иге-чиге юк иде. Күпләр суд булганны да көтмичә төрмәдә үк үлеп калдылар. Асылгәрәй картның башына тимер кыршаулар тарттырып, аны чүкечләр белән түйделәр. Муенына чәнечкеле боҗра кидереп, шуннан өстерәп йөрттеләр. Ярасына утлы күмерләр куеп газапладылар. Бозлы су астында тоттылар. Әмма ул исән калды. Бер гаепне дә үз өстенә алмады. Ул гына да түгел. Бөгелмә төрмәсендәге бу хәлләр турында Казанга һәм Мәскәүгә язып җибәрәсен әйтте. Шуннан соң Казаннан Кандыбинның үзен чакырттылар. Мәхәббәт зур гәүдәле, аппак чәчле, кыйналса да горурлыгын һәм кешелек сыйфатларын югалтмаган бу татар картын күрүгә, Кандыбин аның сыйнфи дошман булуын аңлады. Карт белән сөйләшә башлагач исә аның ши милләтче һәм динче икәнлеген дә күрде. Әмма Зәйтуган хәзрәте гаять акыллы, укымышлы кеше иде. Ул Мәскәү Казандагы бөтен законнарны белеп сөйләшә. Кандыбинның да авызын шуның белән генә яба. Сез бит бер язмагызда репрессиялар белән бик сак булырга кушкан идегез дип, ул шунда ук Кандыбинга аның республика матбугатында басылып чыккан мәкаләсен исенә төшерде. Контрреволюцион характерда булган күренешләргә генә бәя бирергә куштыгыз. Ә монда авыл халкын талау бара.
Совет власти исеменнән теләсә нинди әтрәк-әләм кеше талый. Миндә фактлар җитәрлек. Бу бит Сталин кисәткән бөгеп сындыруга керә. Сталин исемен ишеткәч, Кандыбин шабыр тиргә батты. Бу карт белән сак эш итәргә кирәклеген ул инде аңлап алган иде. Иң яхшысы, аны тавыш-тынсыз, судсыз нисез юк итү. Әмма аны яклап авылдашлары, райондашлары күп йөри, күп яза. Аларның хәбәре Мәскәүгә дә барып җитәргә мөмкин. Мондагы хәлләр дөньяга чыкса, беркемнең дә башыннан сыйпамаслар. Бу канлы тегермән теләсә кемгә каршы әйләнә башларга мөмкин. Шуңа күрә ул камчы белән алдыра алмагач, картны прәнник белән алдамакчы, үз якларына аудармакчы булды. Әйе, хакимияттә очраклы кешеләр шактый. Бигрәк тә авылларда элеккеге акгвардиячеләр һәм кулаклар властька килергә омтылалар, диде ул карт белән өлешчә килешкән булып. Ә менә сезнең кебек укымышлы кешеләрдән яңа властька ярдәм юк. Колхозга да кермәгәнсез. Башкаларны да шуңа өндәгәнсез. Бездә дә фактлар җитәрлек бит. Колхозга кермәдем. Чөнки аның кирәген һәм киләчәген күрмим, диде Асылгәрәй карт. Безнең татарда уртак малны эт җимас дигән мәкаль бар. Тормышта, мал да уртак була алмый. Уртак булса, ул инде беркемнеке дә булмый. Көчләп кертеп, көчләп тотсалар да, мондый уртак тормышның мәгънәсе булмаячак. Талап җыелган мал бәрәкәт бирмәячәк. Әмма ул да бөтен кеше дә сезнең кебек бай яшәми бит. Ачлар, фәкыйрьләр өчен колхоз, уртак тормыш бердән-бер котылу, исән калу чарасы дип каршы төште Кандыбин. Ашны, фәкыйрне колхоз гына туйдыра алмас. Анда да эшләп ашыйсы дип, ипләп кенә каршы төште Асылгәрәй карт. Әмма аларның эшләгәннәре шәһәрне ашатырга китеп барачак. Менә шуның өчен кирәк ул колхоз. Пролетариатны ашатырга. Ә инде минем бай яшәвемә килгәндә, мин бай түгел, урта хәлле кеше. Урта хәлле, дип гаҗәпләнгән булды Кандыбин. 2 катлы таш йорт, 30-40 баш умарта, 3-4 ат һәм сыер, 20ләп сарык малы, ит улы яхшы җиһаз, гектарга якын җимеш бакчасы. Бу урта хәллегә керәме, Мирзаянов? Әмма мин буларны үзем эшләп булдырдым, диде Асылгәрәй карт тыныч кына. Өендә үз кулларым белән салдым. Мал туарында хатыным һәм 9 балам белән үзем карадым. Җимеш бакчасында бөтен дөньядан орлыгын җыеп үзем карап үстердем. Бу минем кул көчем, хәләл хезмәтем. Кеше талап җыйган малым түгел. Хезмәтчегезне кая куясыз, дип аңа каршы төште Кандыбин. Шакир Шәрипов гомер буе сезгә бил бөккән, хезмәт иткән. Сез бит белә торып кеше хезмәтен файдаланып байыгансыз. Шәрип улы бездә хезмәтче булып тормады. Тамак хакына йөрде. Аның атасы авылда бердән-бер эчкече иде. Хатынын да кыйнап, тилертеп үтерде. Балалары ачка үлмәсен өчен Шакирын үз яныбызга чакырдык. Ишек алдында бераз ярдәм иткәне өчен бөтен гаиләләрен ничә еллар ашатып киендереп тордык. Рәхмәт әйтәсе урында ул безне талап чыгып китте. Һәм сез безне менә шундый кеше талаучы ачлар белән бер әртилгә керергә кудалыйсыз. Үзен хөрмәт иткән кеше ул исерек бандитлар белән сөйләшеп тә тормый. Каян да уртагыш. Булардан рәт чыкмаячак. Бездән талап алганнарны туздырып бетергәч, колхозлары күтәрәмгә калачак. Кандыбин күрде. Картның дәлилләре саллы һәм көчле иде. Чыннан да шайтан Шакир кебек әтрәгәләм белән яңа тормыш корып булмаячак. Ә менә бу карт кебек акыл ияләре башка идеяларга хезмәт итә. Менә аларны җигәргә иде бу колхоз эшенә. Аларны советларга хезмәт иттерергә иде. Әмма буларны башка якка аудару бик авыр шул. Димәк, алар алга таба да үз юлларында, үз фикерләрендә калачаклар.
Уртак эшкә аяк чалачаклар, комачау итәчәкләр. Менә син дә, Мирзаянов, совет властена түгел, халык өчен агу булган дингә хезмәт итәсең бит, диде Кандыбин инде сингә күчеп. Шуңа күрә колхоз оештырып йөрү шайтан шакирларга кала инде. Әйдә ташла муллалыгыңны, баш тарт динеңнән. Алын колхоз эшенә, булыш яшь совет властена. Урының да төрмәдә түгел, түрдә булыр, ә? Асылгәрәй карт илдә барган бу мәкерле сәясәтне белә иде. Совет властының шушы алдауына ашанып, инде күпме дин әһелләре указларыннан баш тарттылар. Муллалыкларын ташладылар. Шул хакта газеталарга язып чыктылар. Әмма аларны да я кулаклар дип, я башка сәбәп белән барыбер җыеп алдылар. Башта үз теләкләре белән диннән язарга мәҗбүр иттеләр. Аннан башларына да җиттеләр. Эш хәтта анда да түгел, эш инануда. Асылгәрәй картны шушы дингә бирелүе, ышануы гына тотып тора да. Ул дөньяда барган бөтен нәрсәгә дин ислам күзлегеннән чыгып бәя бирә. Адәм балалары өчен зур сынау чоры башланганын ул инде аңлады. Шушы большевикларны, коммунистларны, Сталин һәм шайтан шакирларны сәбәпче итеп, Аллаһ Тәгалә барысын да сыны иде. Кем иманда кала алыр? Кем динен үз-үзен сатар? Кем сабыр итәр? Кем юкка чыгар? Кешелек өчен зур сынаулар әле башлана гына иде. Һәм бу эшләрдә Аллаһ Тәгаләдән башка ярдәм итүче юк иде. Әлмәт төбәгендә бер генә мулла калса да, ул мин булырмын, диде ул нык инану белән. Дин тотучы бер мөселман калса да, мин булырмын иншаллаһ. Милләткә хезмәт итүче бер укымышлы татар калса да, ул мин һәм минем нәселем булыр, Аллаһ теләсә. Кандыбин аңлады. Бу татар картын бер нәрсә белән дә җиңеп булмый иде. Ул үлемнән дә курыкмый, чөнки язмышка, Аллага ышана. Аны власть белән кызыктырып сатып алып та булмый. Ул кайда да барбер үзенекен уздырачак. Ул акыллы, әмма яңа власть өчен куркыныч кеше. Мондыйларны юк итеп кенә котылып була. Һәм бөтен нәселләре белән юк итеп. Әмма үлгәнчегә кадәр алар җәһәннәм газаплары күрергә, хайван дәрәҗәсенә төшеп, диннәреннән чыгарга, иманнарыннан баш тартырга тиешләр. Үз теләкләре белән. Башкаларга да гыйбрәт булырлык кара язмышлары белән алар тарихка кереп калырга тиешләр. Һәм Кандыбин үзенең әүлия битлеген салып атты. Ул наганын Асылгәрәй картның маңгайына терәп, аны мәсхәрәли, җәзалый башлады. Совет власты синдәйләр көненә калмаган, диде ул, хәзрәтне аяклары белән типкәли-типкәли кыйнап. Бу сораулар сиңа сынау өчен генә бирелде. Син үз йөзеңне үзең ачтың, картлаш. Син яңа власть өчен куркыныч кеше. Һәм совет власты синең чирек нәселеңне домна мишләренә салып кайнатачак. Алардан яңа кеше ясаячак. Дингә, милләткә каршы интернациональ тимер кеше ясаячак. Менә Кандыбин әйтте диярсең. Аллаһ Тәгалә моңа ирек бирмәячәк, ди Асылгәрәй карт, аягүрә басып калырга тырышып. Татар да бетмәс, диндә яңадан кайтыр иншаллаһ. Аның бу сүзләре урыс чекистын тагын да кытырындырып җибәрде. Кулларын йодрыклап, ул тагы татар карт өстенә ташланды. Менә сиңа динең өчен, менә сиңа милләтең өчен, менә сиңа Солтан Галиевләр, Атласилар өчен. Урыс чекисты һәр суккан сайын татар мулласы аягүрә басып калырга тырышты. Аңа бу алласыз кяфир алдында тезләнергә, йыгылырга ярамый иде. Кандыбин киткәч тә, аның әмере белән суд булганчыга кадәр Асылгәрәй картны һәр көн кыйнадылар. Эшләмәгән гаепләрне үз өстенә алырга куштылар. Диненнән баш тартырга өндәделәр. Алла юк дип әйт.
Монысы кыйнаучылар әмере. Алла бар. Алла бер. Алла бар. Монысы Асылгәрәй картның сүзләре. Кан аралаш ул көне төне шул сүзләрне кабатлый. Бер Алладан гына ярдәм сорый. Котылу өмет итә. Җәй уртасында аңа хөкем карары чыгарылды. Асылгәрәй хәзрәт 58-нче статья нигезендә Совет властена каршы эшләүдә гаепләнеп, кулак һәм дин әһеле буларак, бөтен гаиләсе белән мәңгелек сөргенгә хөкем ителгән иде. Сөрген урыны итеп Урал аръягындагы Магнитка төзелеше сайланган. Асылгәрәй картның асыл нәселе сөрген шартларында да Совет властен куәтләндерү өчен эшләргә тиеш иде. Хәер, бу җәһәннәм базына эләккән кешеләрнең гомерләре озын булмавын, адәм баласы түзә алмаслык авыр шартларда яшәп, аларның эшләгән җирдән йыгылып үләселәрен хөкем итүчеләр яхшы белә иде. Менә аларны богаулар белән бер-берләренә бәйләп, көчле саг астында Бөгелмә вокзалына куалар. Биредән аларның бер төркемен Урал аръягына, Чиләбе далаларындагы Магнитка төзелешенә сөрәчәкләр. Бер төркемне Казан һәм Мәскәү аша Архангельск якларына урман кисәргә җибәрәчәкләр. Бу мәхбүсләр арасында Мәккә, Мәдинәләрдә укыган меңәрләгән мулла, Төркия, Мисырларда белем алган татар зиялылары, бай һәм хәлле кешеләр күп. Монда милләтнең каймагы. Вокзалга җитәрәк аларга сөрелгән гаиләләре дә килеп кушыла. Китә елаш, китә зар. Гаиләләре белән кавыша алганнар шушы богаулы бәхеткә дә куаналар. Бергә булуларына сөенәләр. Ялгызакларны исә турыдан-туры төрмә һәм үлем көтә. Ә гаиләләрен башка урыннарга сөрү. Маһинур абыстай да 7 баласы белән шушы чуар төркемгә килеп кушылды. Башта аларны ачлы-туклы килеш 5 көн Бөгелмә монастырында бикләп тоттылар. Хәзрәткә хөкем карары чыгарылгач, аларны да саг астында вокзалга кудылар. Я Раббым, кемнәр генә югалар арасында? Укытучы һәм язучылар, абыстай һәм затлы мулла кызлары, яңа туган сабыйлар һәм буй җиткән гүзәлләр. Әмма алар бүгенге көннән сөрелгәннәр өммәтеннән. Алар әсир һәм туган илләренә кайтудан мәңге мәхрүм ителгәннәр. Моны әле күпләр аңлап та бетерми. Үзләрен алда ни көткәнен дә белмиләр алар. Белсәләр, шушы Бөгелмә урамнарында ук йыгылып үләрләр иде. Июль ахыры. Көннең иң шеллә вакыты. Ашарга эчәргә юк. Кешеләр бер кат кием белән торган өйләреннән, авылларыннан куып чыгарылган. Әнә мәхбүсләр төркеме яныннан аларга нидер бирергә итенеп туганнары йөгерә. Кеше башлары аша тиенчек төргәк аталар. Маһинур абыстайның олы кызы Сабира да инде ничә көн аларны поезга тияүләрен көтеп йөри. Ире авылның бер ярлысы һәм гражданнар сугышы батыры булгач, Сабирага тимәделәр. Әмма шайтан Шакир гел янап, кемлеген исенә төшереп тора. Сабира юлга бераз ипи киптереп, сухари ясап, тагы үзенчә кирәк яраклар алып, әниләрен затырга килгән. Ул тиенчеген тотып, әсирләр төркеме яныннан йөгерә. Аның бу әйберләрен ата-анасына үз куллары белән тапшырасы килә. Туганнарын соңгы тапкыр үз күзләре белән күреп каласы килә. Вокзалга җитә башлагач, инде китәсе мал вагоннары күренгәч, картлар тәкбир әйтә башладылар. Аларның бәхилләшкән авазлары поезд тавышларында күмеп китте. Бөгелмә өстендә канлы күз яшьләре, елау һәм хушлашу авазлары, тәкбир тавышы эленеп тора иде. Шул чакта кемдер әллә кайларга яшергән гармунын тартып чыгарып, үзәкләрне өзеп, авыл киен уйнап җибәрде. Бу аерылу газабын, җан ачысын тагы да көчәйтте.
Күпләр бары тик шушы мизгелдә генә үзләренең туган якларыннан мәңгегә аерылуларын аңлап алдылар. Гармунчы егет тә моны аңлый иде. Гармун урынына үз йөрәген ярсып тарта-тарта үксеп җырлап та җибәрде. Безнең авыл телеграм баганасын кем куйган? Китәсем килеп китмимен, туган илдән кем туйган? Аңа җавап итеп ачы тавыш белән паровоз кычкыртып җибәрде. Кораллы сакчыларның ярсып сүгенгәннәре, балаларның кычкырып елаганнары, картларның бәхилләшкән авазлары ишетелде. Егеткә җырын дәвам итәргә ирек бирмәделәр. Берничә сакчы бер юлы аңа омтылып, гармунны җиргә бәреп төшерделәр. Көмеш телләрен кирза итекләре белән таптарга тотындылар. Һәм халыкны хайваннар кебек мал вагоннарына таба куа башладылар. Шул чакта Асылгәрәй карт белән Маһинур абыстай да очрашты. Хәзрәт нык ябыккан, кыйналган, ак чәчләренә кара кан ябышып каткан, аяк-куллары шишеп, күгәреп беткән иде. Балалар әтиләрен күрүгә елап җибәрделәр. Абыстай исә хәзрәтенең исән икәнлегенә куанды. Ул арада халык төркемен йыра-йыра Сабира да йөгереп килеп җитте. Әнисенә тизрәк үзе белән алып килгән әйберләрен төртте. Алар хәл белешергә дә өлгермәделәр. Исемлек буенча сак астында вагоннарга төйи башладылар. Тәрәзәсез һәм ишексез бу тоташ вагоннар мал йөртү өчен җайланган иде. Яңа власть өчен хайван өммәтендә йөргән укымышлы татарларны шул вагоннарга кертеп тутырдылар. Монда кеше өстендә кеше. Ашарга юк, ишәргә юк. Утырырга ятарга урын юк. Тимер вагоннар эсседә кызып янар хәлгә җиткән. Һәм шушы вагоннарда халык Урал тауларының кырык сыртын кишәргә, кешесез аш далаларга килеп, шәһәр һәм тимер комбинаты төзергә тиешләр иде. Асылгәрәй хәзрәтнең асыл нәселе дә шушы юлга чыкты. Мырза Мирзаян нәселендә карайып, Урал тауларындагы кеше үтмәслек кырык сырт көтеп тора иде. Язмышларындагы кырык сырт. Татар тарихындагы кырык сырт. Ир атын, хатын кызын, баласын картын, татарын урысын, мулласын побын, барысын бергә җыеп, уртак вагоннарга кертеп тутырдылар. Монда утырырга да, ятарга да урын юк. Идәнгә салам җәелгән. Кешеләр төркем-төркем шуның өстендә уйныйлар иде. Ашарына булган кеше бәхетле. Әмма күпләрне төрмәдән генә алып килгәнгә, үзләре белән бер нәрсәләре дә юк. Маһинур абыстайларының бәхетенә кызлары Сабира китәр алдыннан гына сухарыен, тегесен-монысын китергән иде. Өлешләп бүлеп шуны тоттылар. Әмма монда иң авыры су мәсьәләсе иде. Суны көненә бер тапкыр тимер ишекләрне ачып, сакчылар чиләк белән таратып йөриләр. Әмма күп кешенең су алып калырга савыты юк. Су чиләкләре исә туалет чиләгенә әйләнгән. Буларны сизгән кебек Сабира төенчеккә бер калай чәйнектә тыккан булып чыкты. Шуңа су алып калып тамчылап тоттылар. Әмма 9 җанга нәрсә инде ул көне буена бер чәйнек су. Шуңа күрә хәзрәт белән абыстай юл буе ураза тоттылар. Суны тамчылап балаларына бүлеп бирделәр. Аларның ишле гаиләсенә вагон почмагыннан бер урын туры килде. Булган чүпрәк чапракны шунда җәеп, үзләренчә тәртип ясап, шунда урнаштылар. Мулла белән абыстай шушы шартларда да бер-берләрен каплап торып, намазларын укып барырга тырыштылар. Олырак балалар да шыпырт кына шушы тәртипне тотты. Үз өйләреннән куып чыгарылганнан соң мунчаларда, кеше почмакларында, бөгелмә төрмәләрендә кунып йөргән гаилә инде авырлыкларга яләнеп бара иде. Монда да түзәргә кирәклеген белделәр. Бара торган урыннарының Урал арты икәнлеген белсәләр дә, күпме барасыларын белмиләр иде. Бу товар поездлары бик әкрен бара. Юлда яртышар көн туктап тора. Кешеләрне бер җиргә чыгармыйлар. Бер нәрсә күрсәтмиләр. Бер нәрсә аңлатмыйлар.
Булай урап, болгап барса, атна 10 көн үтәчәк тә үтәчәк иде. Ә монда бер көнне үткәрүдә әҗәлгә әйләнә башлады. Бигрәк тә татар хатын-кызлары интекте. Кеше алдында хаҗәтен үтәргә өйрәнмәгән, оялган мескен татар хатын-кызлары соңгы чикләренә җитеп түзделәр. Берничәсе исә сидек куыклары шартлап үлде. Аларны вагон ишегеннән урманга атып калдырдылар. Берәр атна чамасы шулай баргач, юл түзә алмас газапка әйләнде. Тимер вагоннар шартлап кызды. Сулыш алырга һава калмады. Күбесенең ашарга ризыклары бетте. Эчәр суга тилмерделәр. Моның өстенә каты авырулар, эш китүләр башланды. Кешеләр чебен урынына кырылырга тотындылар. Бигрәк тә яшь балалар, картлар бу хәлләргә түзә алмыйча, мал вагонында җан бирде. Сөрген юлы мәхшәргә әйләнде. Кемдер салам өстендә бәби таба, кемдер җан бирә, кемдер үкереп елый, кемдер дуга кыла. Дөнья белән бәхилләшә. Авылларыннан бер җиргә чыкмаган 80-90 яшьлек татар карчыклары елап Алладан сорый. Алар: "Я Раббым, үзең ярдәм бир, хәерлесен кыл. Гөнаһларыбыз күп булгандыр, шуның җәзасын күрәбездер", дип дуга кылалар. Бер почмакта әнә татар хатыннары җыелып мөнәҗәт әйтәләр. Шулай итеп булса да, авыр юлны кыскартасылары, хәлләрен җиңеләйтәселәре килә ахыры. Фирак уты, сүнәр микән йөрәкләр дин, исән чакта кайту насыйп булыр микән ераклар дин. Саба җиле ни хуш икән, кай яклар дин исеп килгән, хәбәр китермәгән микән безнең илнең тарафын дин. Әйтим микән, җитәр микән, бу кайгылар китәр микән? Бәнем бу яшь гомерләрем ят илләрдә үтәр микән? Кала, кала, урман таулар артында туган яклар кала, яшел болыннар, саф сулы елгалар кала, туган авыл, туган нигез, кадерле кешеләр кала. Шул чәчәкле болыннарда кылын кебек тәгәрәп уйнаган сабый балалар мал вагонында җан биреп ята. Ни өчен? Туган нигезләрендә, түр башында утырырга тиешле татар картлары бер тамчы суга тилмереп, аяк астында үлә. Ни өчен? Туган туфракта ахирәт көнен көтеп ятарга тиешле изге сөякләр юл буйлап сибелеп кала. Аларны күмеп торучы да юк. Ни өчен? Совет власты, колхозлаштыру, гигант төзелешләр шушы корбаннар хакына уздырылырга тиеш идемени? Бай булган өчен генә, укымышлы, иманлы булган өчен генә адәм баласы шушы хәтле газаплар, мәсхәрәләр күрергә тиеш идеме соң? Һәм кеше каны, кеше күз яшьләре өстендә төзелгән бу илнең яшәргә хакы бар идеме? Асылгәрәй картлар барган вагонда татарлар бик күп. Тирә-күрше авыллардан танышлар да байтак. Әнә Сөләйдән, Кәшер, Кылшариф, Киркәледән, Әлмәттән, Шөгырдән, Тайсуганнан, Нәдердән зур-зур муллалар, имамнар, Коръән хафизлар, шәйхләр, хаҗилар. Бөтен тирә-якка дан тоткан татар галимнәре, язучылар, фән кешеләре, укытучылар, нәселле байлар, морзалар, һөнәр ияләре. Совет аларның барысын да бетереп, мал вагоннарына китереп тыккан, үлем сәфәренә озаткан. Акыллы һәм хәлле булганнары өчен генә шушындый түбәнлекләргә төшергән. Әмма шушы хәлләрдә дә кеше булып калырга, түзәргә кирәк. Юлның ахырын көтәргә кирәк. Ә юлның ахыры барыбер булачак. Бу мәхшәрдән исән калганнар аны барыбер күрәчәк, иншаллах. Күпләр инде үзләренең Урал аръягына баруларын беләләр. Имеш анда зур төзелеш башланган икән. Тимер чыгарып чуен куя торган завод ясыйлар ди. Аның бөтен дөньяда тиңе булмаячак икән.
Аларны шунда эшкә алып баралар икән. Күпләр моңа куана. Ни дисәң дә Урал Себер түгел инде. Туган якларга да якынрак булыр. Себергә караганда җылырак та булыр дип уйлыйлар. Әмма үзләрен анда нинди җәһәннәм көтеп торганлыгын күпләр күз алдына да китерә алмый әле. Кешеләр барыбер яхшыга өметләнә. Моннан да авыр булмас дип уйлый. Һәм бу газаплы юлның ахырын көтә. Инде Урал тауларына да керделәр ахыры. Төннәрен эсселек бераз сүрелә төшкән кебек булды. Әмма көндезләрен бикле тимер вагоннарда тын алырлык түгел. Халык суга тилмерә. Товар поезды билгесез станцияләрдә тәүлекләр буе басып хәрәкәтсез тора. Шундый вакытларда бигрәк тә авыр. Кешеләр эсседән, һавасызлыктан нишләргә белмиләр. Ачлыктан һәм пычраклыктан барысында диярлек бит басты. Үлем җитемнең чиге юк. Аларны әле үлеп тә җитмәс борын мылтыклы сакчылар өстерәп алып чыгып китәләр һәм вагон ишегеннән тышка атып калдыралар. Уралтау аралары татар балаларының, карт-карчыкларының мәетләре белән тула. Арада инде җиңеләючеләр, акылдан язучылар да күренә башлады. Чөнки кеше акылы бу хәтле хәлләрне күтәрә алмый иде. Әнә Бөгелмә вокзалында гармунын алдырган татар егете кеше сайын сорашып шуны эзләп йөри. Һаман "Минем гармунны күрмәдегезме?" ди. Аның гармунын төрмә сакчылары Бөгелмәдә үк җиргә салып изделәр бит инде. Ә ул һаман шуны эзли. Күзләре алышынган, куллары калтырый. Менә ул каяндыр бер такта кисәге табып алган да шуны гармун итеп уйнап утыра. Бармакларын ашыга-ашыга күзгә күренмәгән көмеш телләр буенча йөртә. Һәм мал вагонын яңгыратып, моңлы тавыш белән җырлап та җибәрә. Әйдә барыйк сахраларга, сахраларга, гөлләр араларына асыл яр, матур яр, гүзәлем, зеләлә үзәгем. Егет үзе җырлый, үзенең күзләреннән мөлдерәп яшьләре ага. Ул ахры зәй буйларында калган сөйгән ярын уйлап исәрләнә. Мәңгегә аерылганын белеп üzгәләнә. Безнең хәзер тиң чагыбыз, былбыл балаларына асыл яр күгәрчен, күрми ничек түзәрмен. Ул калтыранган бармакларын такта буйлап йөртә. Аннан һаман гармун телләрен эзли. Юк, гармун телләрен түгел. Сөйгәненең йөз чалымнарын эзли. Аның белән күрешә, аның белән бәхилләшә. Яшьлек безнең багыбыз, гөлләр изгән чагыбыз, асыл яр, матур яр, кышкаем, аерылабыз дускаем. Ул инде уйный да алмый, җырлый да алмый. Тактасына капланган да үксеп елый. Аңа ярып, вагондагы халык елый. Карт-карчыклар елый, балалар елый. Татар баласының бу хәтле моңына, зарына түзә алмыйча, Урал таулары үкереп елый. Үлеләрне һәм тиреләрне, тилеләрне һәм милләтнең акыл ияләрен тиягән хәсрәт арбасы җырлый, елый, кырык сыр таша чыгып бара. Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстай соңгы көчләрен җыеп, балаларын саклыйлар. Алар инде үзләренең нинди мәхшәргә килеп эләгүләрен яхшы аңладылар. Халыкны бу юлга үләргә дип чыгарып җибәргәннәр иде. Инде һәр гаиләдән берничә мәет бар. Авырып, ыңгырашып ятучыларның иге-чиге юк. Инде Асылгәрәй картларның да юлга алган ризыклары бетте. Балаларга калганын алчыклап җыеп бирәләр. Әмма иң тилмерткәне су. Шуны да туйганчы бирмиләр бит кешеләргә. Хәзер исә бөтенләй кертми башладылар. Моннан бигрәк тә бала-чага, карт-коры интегә. Аларның күбесе инде тапталган салам өстендә чалып ташланган мал кебек үлем көтеп ята. Мөгаен алып баручылар аларның берәм-берәм үлеп бетүләрен көтәләрдер.
Чөнки алар эшкә ярый торган кешеләр түгел бит. Ил өчен артык кашык кына. Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстай күпме генә тырышсалар да, кечкенә кызлары игезәк сыңары Рәйсәне саклап кала алмадылар. Бала ут эчендә янып бер көн ятты да, суга тилмереп, су сырап үлеп тә китте. Әнисенең күзләреннән тамган яшьләре сабый иренендә соңгы шифалы тамчы булды. Авылдан куылыр алдыннан аны зәй суыннан чыгара алмый интеккәннәр иде. Бала мискин сизгән кебек, бармыйм, анда су юк дип елаган иде. Күрәчәге шулай елаткан икән. Олыгаеп кына тапкан бу балалары бигрәк тә кадерле иде хәзрәт белән абыстайга. Алар Рәйсә белән Мәрзияне кулдагына йөрттеләр. Наз-мәхәббәт белән үстерделәр. Бу игезәк кызлар бөтен гаиләнең яратканы булды. Олы балалар аларны курчак урынына карадылар. Гөл чәчәкләр арасында гына тоттылар. Бәхет өчен туган шушы сабый пычрак мал вагонында бер тамчы суга тилмереп жан бирде. Нигә? Ни өчен? Илгә, совет властена нигә кирәк иде бу корбан? Бәлки бу ил, бу империя татар балаларының үсеп кеше булуларын, милләткә, дингә хезмәт итүләрен теләмәгәндер. Шуңа күрә туу белән юк итү юлларын уйлап тапкандыр. Ата белән ана төпчекләрен югалту кайгысыннан шашып калдылар. Калган балалар, бигрәк тә игезәк сыңары Мәрзия, әле бу хәлгә шана алмый иде. Әйтерсеңләр Рәйсә хәзер зур күзләрен ачар да, елмаеп көлеп җибәрер. Ул бит шундый шаян, иркә бала иде. Кылын кебек гел уйнап тора иде. Хәзер әнә керфекләрен дә тибрәндермичә тынсыз ята. Ак йөзе тартылып, җитдиләнеп киткән. Әйтерсеңләр ул башкалар белмәгәнне белә. Инде башкалар күрмәгәнне күрә. Аны салам өстенә идәнгә куярга кызганалар. Ул әнисе кулында поезд барган уңайга чайкалып бара да бара. Әйтерсеңләр Зәйтуганда әтисе үз куллары белән үргән тал бишектә тибрәлә. Аның гәүдәсен каядыр куярга кирәк. Чөнки бу эсседә тиздән ул бозыла башлаячак. Сакчыларга бирсәң, алар аны ишектән тотып кына атачаклар. Бала күмелмичә йырткыч җәнлекләргә азык булачак. Кая куярга? Нишләтергә бу баланы? Ничек аны кешечә кара җиргә тапшырырга? Ата белән ана хәзер бары тик шул турыда гына уйлый иде. Башта баланы Маһинур абыстайның шәл яулыгына яхшылап төрделәр. Асылгәрәй хәзрәт аның өстендә җиназа укыды. Гаилә дуга кылды. Аллаһтан ярдәм сорадылар. Шул вакытта алар бәхетенә поезд тагы туктап калды. Сакчылар бәдрәф чиләкләрен җыеп йөри башладылар. Маһинур абыстайның үзе белән көмеш беләзеге бар иде. Ата белән ана шуны тотып, Рәйсәнең мәетен күкрәкләренә кысып, ишек төбенә киттеләр. Асылгәрәй карт сакчыга үзе эшне аңлатып бирде. Кызын урманга алып чыгып, агач төбенә күмүен үтенде. Ул арада сакчының кулына абыстайның көмеш беләзеге дә күчеп өлгерде. Сакчы егет як-ягына каранды. Аннан курчак кебек торган бала мәетен тиз генә эләктереп алды да, көрәк тотып урманга кереп югалды. Шулай итеп, Асылгәрәй хәзрәт белән Маһинур абыстайның төпчек балалары, игезәк сыңары Рәйсә Уралтауның билгесез сыртында мәңгелеккә ятып калды. Поезд аннан башка гына китеп барды. Кем белә, бәлки бу баланың биредә ятып калуы аның өчен яхшырак та булгандыр. Чөнки Урал аръягында аларны моннан да газаплы, моннан да авыр хәлләр көтеп тора иде. Урал аръягында бу затлы татарларны иң түбән, иң хокуксыз куллар тормышы көтә иде. Аларның сөякләре өстендә дөньяда тиңе булмаган тимер гиганты төзелергә тиеш иде. Шал Уралның аръягында, аның көньяк-көнчыгыш өлешендәге кыйбла тарафында гаять серле һәм тарихи урыннар бар.
Җаек елгасы буйларыннан башланып киткән бу далаларда туфаннан соң дөньяның беренче кешеләре яшәгән. Бу хакта борынгы тау куышларындагы табылдыклар, шәһәр урыннары һәм исәпсез-хисапсыз курганнар сөйли. Алар биредә йөзләгән, меңләгән. Җаек суы буйлап, Тургай далаларына хәтле татар җирләре, бөек татар тарихы җәелеп ята. Моннан 30-40 мең еллар элек татарлар биредә хуҗа булып яшәгәннәр. Зур дәүләтләр тотканнар. Уралның мәрмәр ташларыннан шәһәрләр төзегәннәр. Тимереннән эш һәм сугыш кораллары ясаганнар. Алтын көмеше, зибәрҗәт фирүзәләре матурлык өчен булган. Төрле заманнарда бу татарларны төрле исемнәр белән атап йөрткәннәр. Алар тоткан ил дәүләтләр дә төрле исемдә булган. Туран иле, татар иле, Скиф җире, Сөннәр, Хуннар, Мишәр болгарлар, Кыпчаклар, Нугайлар, Төрки каганатлар, Алтын Урда, Себер һәм Казан ханлыклары, Нугай урдасы. Бу җирләрдә гомер-гомердән татарлар яшәгән. Һәм шуңа күрә мондагы барлык җир су атамалары татар исемен йөртә. Әнә Совет иле актарып, миллионлаган тонна тимер аласы Әтәч тауы. Аның итәгендә Магнитка шәһәре салыначак. Әнә янәшәдә генә Айдарлы, Карадар, Куйбас, Үзән таулары, Көтек, Яман, Караганлык түбәләре. Татар авылларына мәңгелек ям һәм яшәү биреп, Җаек елгасы ага. Аңа Кызыл, Янгил, Караган, Җигүле, Таналык, Каран, Гөбенә, Сөендек, Уртазым, Үтәмеш елгалары коя. Бу исемнәрне татар җирләренә соңрак хуҗа булып алган урыслар да, коммунистлар да юкка чыгарып бетерә алмаган. Дөрес, моннан 2 гасыр элек әби патша Җаек елгасының исемен Уралга үзгәрткән. Шулай итеп, Пугачев белән бергә күтәрелгән татар явын тарихтан мәңгелеккә сызып ташларга теләгән. Әмма ташлый алмаган. Татарлар бу елганы һаман Җаек дип йөртәләр. 1000 еллар элек исә аны гарәп сәяхәтчеләре Олы су дип атаганнар. Сахра дала өчен сирәк кунак булган күлләр дә биредә һаман татар исемнәрен йөртә. Әнә Озын күл, Чибәр күл, Якты күл, Чабаклы, Быгыдак, Үшәли, Ургун, Карагайлы күлләре. Аларның үзләрен дә, исемнәрен дә замана җилләре бетерә, киптерә алмаган. Урыслар бу якларга соңгы татар дәүләтләре булган Себер ханлыгы һәм Нугай урдасы җимерелгәч, 18 гасыр урталарында килеп урнашалар. 1743 елда атлы казаклар өчен Магнит крепосте салына. Татар җиренә урыс хәрбиләре кирип тула. Шушы чордан әкренләп Магнит тауын актару, аннан тимер рудасы эзләү башлана. Һәм китә табигатьне талау. Һәм китә. Алла биргән бушлай байлыкка ия булырга теләүчеләр күп була. Магнит тауы бер купецтан икенчесенә күчеп йөри. Тирләндә һәм Белорет бистәләрендә тимер кыю өчен махсус заводлар төзелә. Әтәч Магнит тауын ныклап үзләштерү башлана. Урыслар бирегә бары тик талау өчен генә киләләр. Шуңа күрә бистәне үстермиләр. Халыкның хәлен кайгыртмыйлар. Әмма Магнит тауын чын мәгънәсендә талау Октябрь инкыйлабыннан соң башлана. Галимнәр биредә 400 миллион тонна тимер рудасы барлыгын ачыклыйлар. Советлар һәм партия исә 1925 елда Магниткада металлургия заводлары төзергә карар кыла. Ул елына 656 мең тонна металл бирергә тиеш була. Әмма советларның бу карарны тормышка ашырырлык инженерлары да, эшче көчләре дә булмый. Һәм алар үзләре күрә алмаган капиталистларга мөрәҗәгать итәргә мәҗбүр булалар. Дөньяда тиңе булмаган тимер гигантының проектын
Америка инженерлары эшләп бирә. Комбинат өчен эш җиһазлары океан артыннан китерелә. Төзелештә төп белгечләрдә америкалылар, немецлар, чехлар, болгарлар, итальяннар, финнар, румыннар, төрекләр була. Әмма 1933 елда комбинат инде эшли башлап, беренче шуенны биргәч, чит ил белгечләре белән тизрәк араны өзәләр. Һәм аларны инде бер кайчан да искә алмыйлар. Илләренә кайтып китәргә өлгермәгәннәрен Себер төрмәләре көтә. СССР өчен иң катлаулысы Магниткага эшче көчләр туплау була. Чөнки бирегә кызыл байрак күтәреп, калай әтәчләнеп килгән комсомол активистлар авыр эштән бик тиз шәлперәеп төшәләр. Тизрәк качу ягын карыйлар. Биредәге кеше түзә алмаслык шартларда 3 айдан артык беркем чыдамый. Килгән кешеләрнең 80-90% гел кача. Йөзәрләгән гектарга сузылган тимер гигантын төзергә, алай гына да түгел, төзегәч анда эшләргә, тимер кыярга, шәһәр салырга кеше кирәк. Аларны каян алырга? Советлар һәм Сталин монда да аптырап калмыйлар. Колхозлаштыру һәм кулаклар мәсьәләсен уйлап табып, авыл халкын бөек төзелешләргә, шул исәптән Магниткага да сөрә башлыйлар. Бер Урал өлкәсенә генә дә 2,5 миллион кеше сөрелә. Магниткага һәр көн эшелон тоткын китереп ташлыйлар. Аларның күпчелеге татарлар була. Аларның күпчелеге шушы төзелешләр вакытында үлеп бетә. Магнитогорск шәһәре һәм биредәге металлургия комбинаты татарларның сөякләре өстенә төзелә. Кырым татарларын һәм Кавказ халыкларын 1944 елда илләреннән сөрәләр. Идел буе татарлары өчен бу сөргөн чоры 30 елларда ук башлана. Халыкның бер өлеше юлда барганда ук үлеп кала. Бер өлеше Магнитка төзелешендә корбан була. Бер өлеше генә бу тәмуг газапларыннан исән кала. Әнә ул татарлар мал вагоннарыннан төшеп, үзләренең киләчәкләренә карап торалар. Атналар буе эсседән, сусызлыктан, ачлыктан һәм авырулардан газапланган, бетеренгән кешеләрне таң алдыннан кипкән далага чыгарып бушаттылар. Ул мескеннәр моңа да шат, чөнки алар юл мәхшәреннән исән калып, каты җиргә уяк басалдылар. Монда алар туйганчы саф һава сулый алалар. Бәлки әле эчәргә су, ашарга ризык та булыр дип өметләнәләр. Әмма аларны бөтен яктан этле мылтыклы сакчылар урап алган. Бу татарлар читкә бер адым да ясый алмыйлар. Чөнки алар монда ирекле булып түгел, кол сыйфатында китерелгәннәр иде. Кешеләр кузгалырга әмер булганны көтеп, күч-күч булып җыелдылар. Кем тизрәк җиргә утырырга ашыкты, кем сузылып ук ятты. Август төне шактый салкынча иде. Кешеләр бер-берләренә сыенып җылынырга тырыштылар. Әкренләп таң беленә башлады. Каршыда томан арасыннан таулар калкып чыкты. Тирә-якта тоташ дала иде. Җирдә ник бер үлән заты булсын. Аяк астындагы кызыл туфрак кыштырдап тора. Тирә-якка көйгән ис таралган. Ерак түгел атлас тасмада йылкылдап, зур су җәелеп ага. Җаек дигәннәре шулдыр мөгаен. Иртәнге якта бераз салкынча кебек тоелса да, көндез тагын кыздыра башлады. Зәһәр дала кояшыннан бер кая качар урын юк. Иң авыры, халык һаман бер тамчы суга тилмерә. Ишәсе килүдән газаплана. Тирә-якта тездән кайнар ком, актарылып ташланган кызыл балчык, кигән дала җәйрәп ята иде. Биредә җәй буе яңгыр яумаган булып чыкты. Җил исә кайнар ком гына китерә. Ул аны учлап битләргә бәрә, теш араларына тутыра, күзләрне каплый. Ям-яшел болыннардан шаулап утырган урманнар иленнән килгән татарларга бу җир башта ук котсыз һәм ямьсез булып тоелды. Әмма
Ни генә булса да, бу аларның торыр җирләре иде. Мәңгелеккә сөрелгән илләре иде. Аларның берсендә бер документ та юк, паспорт та юк. Алар хәтта хат язарга һәм алырга да хокукы булмаган әсирләр иде. Һәм аларга шушы хәлләренә, шушы кырыс һәм коры табигатькә ияләнергә кирәк иде. Мылтыклы һәм кинжаллы сакчылар чолганышында, чатнап торган дала кояшы астында аларны торыр җирләренә алып киттеләр. Озак, бик озак барды алар кипкән, актарылып ташланган үле җир буйлап. Хәле бетеп егылганнар өстенә эт өере ташланды. Үлгәннәрне бер читкә ата бардылар. Бу хәлләрдән шашынган халыкны мылтык белән алга кудылар. Кешеләр егылмас өчен бер-берләренә ябыштылар. Тизрәк бу юлның азагын көттеләр. Балаларга хәтле тынып калды. Карт-карчыклар туктаусыз дуга кылды. Барсының да күңелләренә шом керде. Менә аларны тау битендәге коры җиргә китереп ташладылар. Кешеләр гаҗәпләнеп як-якларына карадылар. Монда яшәү өчен бернинди бина-мазар күренми. Йорт-җирнең эзе дә юк иде. Газаплы юлдан, ачлыктан, сусызлыктан тәмам хәлсезләнгән халык гөрселдәп җиргә ауды. Күпләргә инде кайда егылып үлсәләр дә барыбер иде. Тик бу газапларның гына ахыры булсын. Әмма алар өчен бу газаплар башлана гына иде әле. Алар шуны белмәүләре белән бәхетле иделәр. Аларны һаман да шул мылтыклы сакчылар чорнап алган. Ашарга эзләп тә, су эзләп тә бер кая бара торган түгел. Барысын да хисапка алып бетермичә, читкә аяк атларга да ярамый иде. Алар килеп төшкән как җир чәнечкеле тимер чыбыклар белән уратып алынган. Аларның һәр берсенә номер беркетелгән, сакчы куелган. Илдән сөрелгән татарлар өчен төрмә тормышы башланган иде. Концлагерларны әле Гитлерга кадәр үк Совет режимы һәм Сталин төзетте. Һәм анда беренче тоткыннар булып татарлар ябылган иде. Аста киң үзәндә бөҗәкләр кебек кешеләр кайнаша. Аларның исәбе хисабы да, саннары да юк. Әллә ничә дистә мең булыр. Һәр берсе каядыр ашыга. Кайсы тачка тотып йөгерә, кайсы аркасына әрҗә куеп кирпеч ташый. Кайсылары котсыз тирән базда кайнаша. Быжыра-быжыра итеп шуны казып төшә. Иртәгә үк бу яңа килгән татар тоткыннары да шулар арасына кереп батар. Кайсы кирпеч ташыр, кайсы җир казыр, кайсы бетон болгатыр, кайсы шунда тәгәрәп үлеп калыр. Бу татарларны һәр көн мылтык астында эшкә алып барырлар, мылтык астында алып кайтырлар. Мондагы төзелешнең иге-чиге күренми. Китереп ташлаган тимер тумырның, актарып ташланган җирнең исәбе юк. Ара-тирә йөк машиналары, трактор кебек техникада күренә. Әмма алар бик аз. Шуңа күрә бөтен нәрсә кул көче белән башкарыла. Һәм шушы тәртипсез рәвештә тузгып яткан тау-таш өеменнән завод һәм шәһәр үсеп чыгарга тиеш иде. Тоташ завод торбаларыннан торган ул шәһәр Магнитогорск дип аталачак. Чабаталы татарлар төзегән металлургия комбинаты дөньяда иң куәтлеләрдән булачак. Ул инде өлешчә бар да. Тик агач бараклардан, палаткалардан һәм җир куышларыннан тора. Җаек елгасына каршы йөзләгән, юк, меңләгән казарма бараклар, брезент палаткалар төзелеп киткән. Америка белгечләреннән һәм урыс җитәкчеләреннән кала, бөтен эшче халык шуларда яши. Кибет, клуб, ашханә, почта, медпункт кебек тораклар да баракларга урнашкан. Сөрелгәннәр биредә зур-зур бистәләргә бүленеп аерым яшиләр. Әмма алар шул хәтле күп, торырга урын өлгертә алмыйлар.
Менә бүген дә шундый бер төркемне коры җиргә китереп ташладылар. Алар өчен яшәргә урын әзер түгел иде. Асылгәрәй хәзрәтнең ишле гаиләсе бер тирәгә укмашты. Чәйнек төбендә бераз җылы су калган икән. Шуны кечерәк балаларына бүлеп бирделәр. Соңгы сохарый балчыкларын җыеп ашаттылар. Ата-ана менә ничә көн инде үзләре ачлар. Хәер, аларга ризык бармас та иде. Чөнки күз алларында һаман төпчекләре Рәйсә, аларның тилмере бүлүе тора. Игезәк сыңары Мәрзиягә караган саен, аның янында Рәйсәне дә күргән кебек булалар. Чөнки алар гел бергә иделәр. Инде 7 баланың берсе юк. Әҗәл юлы аны гаиләдән суырып алды. Хәзрәт белән абыстайның калган балаларына, үзләренә дә шушы ук хәл яный иде. Инде әнә монда хәтле килеп җиткәч тә берничә кеше йыгылып үлде. Аларга хәтта игътибар итүче дә юк. Асылгәрәй карт менә хәзер генә НКВД начальнигы Кандыбинның ни өчен үзен бөгелмәдә үк атып үтермәвен аңлады. Ул Асылгәрәй карт һәм аның балаларының менә шушы утлы җәһәннәм аша үтеп, янып үлүләрен теләгән. Хайванга әйләнүләрен теләгән. Әмма Аллаһ Тәгалә бар әле. Инде ни булса да, бары тик аннан гына ярдәм көтәргә кала иде. Илләреннән сөрелгән татарлар буш далада, инде суыны белгергән ком өстенә ятып, беренче төннәрен чыктылар. Еракта ач дала бүреләренең шомлы тавыш белән улаганнары ишетелә. Түбәндә, завод төзеләсе урында, һаман нидер шартлатталар, җимерәләр, актаралар. Әллә җир, әллә хәлдән тайган кешеләр ухылдый. Аңларлык түгел. Монда көн-төн дигән нәрсә юк икән. Борып җибәргән сәгать кебек, бөтенесе хәрәкәттә, бөтенесе эштә. Монда җирнең генә түгел, дөньяның асты өскә килә. Кешеләрнең тәннәре һәм җаннары актарыла. Монда адәм баласын социализм казанына салып кайнаталар. Һәм аннан яңа кеше ясыйлар. Исән кала алса, әлбәттә. Асылгәрәй хәзрәтнең ишле гаиләсе Магниткада беренче төнен куна. Әнә ата белән ана җан җылыларын биреп, балаларын туңдырмаска тырышалар. Дала кошлары кебек аларның йокыларын саклыйлар. Буй җиткән кыз Гайшәбикә, үсмер егет Гыйлемгәрәй, Сәгыйд һәм Саҗидә, Солтан Хәким белән Мәрзия. Гөлләр арасында Коръән ятлап, намаз укып үскән иманлы, тырыш авыл балалары. Төшләрендә мөгаен зәйтуганның җиләкле әрәмәләрен, саф сулы чишмәләрен күрәләрдер. Чәчәкле болыннарында йөгереп йөриләрдер. Хәзер бер телем ипигә, бер тамчы суга тилмереп, ач далада ауныйлар. Ни өчен? Гыйлемле, иманлы татар булганнары өченме? Нәрсә көтә аларны алда бу тимер казанда? Ил алардан да тимер кешеләр ясап чыгарырга әзерләнәме? Иманнарын, телләрен, диннәрен тартып алырга җыенамы? Әллә гомерләренә үк кизәнәме? Шушы кадерсезлекләргә төшереп, алардан хайван ясарга телиме? Мөгаен шулайдыр. Чөнки монда адәм баласы хайваннан да түбән дәрәҗәгә куелган. Хайванны да җылы абзарга ябалар. Алдына ризык һәм су куялар. Ә монда үлгән кешеләрне дә җыеп алучы күренми. Алар башкалар белән бер җирдә ауный бирәләр. Икенче көнне мылтыклы сакчылар алар яткан урынга озын брезент палаткалар үстереп китереп ташладылар. Татар тоткыннары хәзер шунда яшәргә тиешләр иде. Моны белеп халыкның коты чыкты. Бу чүпрәк шалашларда ничек итеп кыш чыгарбыз икән дип ут йотталар. Бу тоташ чатырларга татарлар бергәрәк керергә тырыштылар. Асылгәрәй карт гаиләсе дә Әлмәт шөгыр тирәләре белән урнашты. Хәзер алар барысы бергә. Ире, хатыны,
яше карты, бала чагасы бер түбә астында яшәргә тиешләр иде. 2-3 гаиләгә бер кичерәк палатка туры килгән очраклар да булды. Әмма монда да кеше өстендә кеше иде. Әмма ни әйтсәң дә, эссе кояш астында җирдә яту түгел. Үз пичмагың, түбәң бар. Әле гомергә монда калдырмаслар. Әнә теге үзәнлектәге агач баракларга да күчерерләр дип өметләнделәр. Кешеләр әнә шулай уйлап булса да, үз-үзләрен юатырга тырыштылар. Хәлләренең бер яхшыруына өметләрен өзмәделәр. 2 атнага якын юлда мал вагоннарында аунаган халык бик кирләнгән, битләп биткән иде. Ә мунча юк. Каян мунча? Һаман ашарга ризык, эчәргә су бирмиләр. Ә эшкә куалар. 2нче көнне үк ир-атларны баскатлаван казырга, хатын-кызларны кирпеч ташырга алып киттеләр. Йөри алмаслык карт-карчыклар һәм бала-чага гына палаткаларда калды. Асылгәрәй карт гаиләсе дә бер көн эчендә эшче кылга әйләнде. Хәзрәт белән улы улларын котлован казырга куйдылар. Абыстай белән зур кызлары аркаларына кирпеч әрҗәсе астылар. Һәр көнне иртәнге караңгыдан рәткә тезелеп эшкә чыгып китәләр. Кичке караңгыда гына кайтып авалар. Аларны алдан-арттан, ян-яннан этле сакчылар узатып йөри. Читкә чыксаң да, артка калсаң да, бер көнлек төрмә. Эшкә чыкмасаң, өлеш ипиеңне бирмиләр. Бу исә очка үлү дигән сүз. Бәхеткә Солтан Хәким белән Мәрзия хәзергә палаткада калды. Ул балалар гаилә эштән кайтып егылуга Урал елгасыннан су ташып куялар иде. Суга хәтта балаларны да саг астында алып баралар икән. Әмма нигәдер Урал суы кып-кызыл булып чыкты. Кешеләр моны күреп куркышсалар да, чыдый алмагач эчтеләр. Һәм тагы чирли, кырыла башладылар. Асылгәрәй хәзрәт башта ук кайнамаган су эчүне катгый рәвештә тыйды. Моны тыңлаган кешеләр исән калды. Тыңламаганнары эш китүдән бетте. Маһинур абыстай һәр төнне кырда учак ягып су кайнатты. Аннан-моннан ризык юнәтеп, ашарга әтмәлләде. Солтан Хәким белән Мәрзия һәр көн Урал суы буеннан үлән җыеп кайталар иде. Алар да пешереп ашарга ярап торды. Балаларның бик йөдәгәннәрен күргәч, хәзрәт белән киңәшләшеп, Маһинур абыстай соңгы көмеш беләзеген ризыкка алыштырды. Бераз ипи, сөт, май, йомырка юнәтте. Биредән ерак түгел казах авыллары бар икән. Алар шулай бистәгә килеп, сату алу итеп йөриләр. Маһинур абыстай ризыкны тигезләп күп өлешләргә бүлде. Алдагы көннәргә дә ашарга калдырды. Башта балалар ул ризыкларга кагылырга да куркып тордылар. Бу хәтле нигъмәткә мөгъҗизага караган кебек карадылар. Аларның зәйтуганнан сөрелгәннән бирле авызларына юньле ризык капканнары юк иде инде. Маһинур абыстай бигрәк тә хәзрәте өчен борчылды. Бөгелмә төрмәсендә кыйналганнан соң, аның әле һаман рәтләп тернәкләнеп китә алганы юк иде. Җитмәсә, килү белән авыр эшкә куйдылар. Шуңа күрә ул үз авызыннан үзеп булса да, ирен ашатырга, аны аякка бастырырга тырышты. Балалар исә кыенсынып кына ризыкка үрелделәр. Һәр валчыкны, һәр бөртекне озаклап авызларында тотып, тәменнән исәрләнгәндәй утырдылар. Моны күреп, Маһинур абыстайның күзләренә яшь килде. Ул балаларын ач тотмас өчен җир асларына төшәргә дә риза иде. Өзелергә торганда шушы рәвешле ялгап җибәрү аларны ач үлемнән саклап калды. Ә күпләр бетте. Бигрәк тә Уралның пычрак суын эчеп кырылучылар күп булды. Моны күреп, сакчылар 5 чакрым ераклыкта булган Әтәч тауына суга барырга рөхсәт иттеләр. Чөнки аларга көндәшкә чыгарга исән кешеләр кирәк иде. Август айы булса да, көннең кызуы сүрелми. Аяк астында кызыл ком очып тора. Мондый вакытта сусыз бер нишләп тә булмый.
Халык кая рөхсәт итсәләр, шунда бара. Әтәч тауындагы су шактый чиста, эчәргә яраклы булып чыкты. Әмма ул да ябык зона эчендә, тимер чыбыклар белән чорнап алынган иде. Биредә кешеләр генә түгел, шишмәләр дә тоткын хәлендә иде. Ул арада Татарстаннан тагы эшелон тоткын килеп төште. Кемнәр генә юк иде алар арасында. Иң зур муллалар, шәйхләр, хаҗилар, иң зур галимнәр, зыялылар, мәгърифәтчеләр. Әйтерсең лә кемдер татарны тамырыннан юк итәргә алынган. Әлмәт, Балтач, Саба яклары халкы, Болгар, Апас, Кайбыш татарлары. Кайсы кулак буларак бу кара исемлеккә эләккән, кайсылары Мулла Ишан буларак гаиләләре белән туган җирләреннән сөрелгән. Күбесендә инде гаилә башлыклары юк, аларны атканнар, балаларын бирегә сөргәннәр. 90-га җиткән ак сакаллы татар картларына, ак яулыклы татар карчыкларына карап, йөрәк шартлап ярылыр хәлгә җитә. Аларның күбесе кайда, ни өчен сөрелгәнен әле һаман аңламый. Әмма бирегә үләр өчен китерелгәннәрен сизенәләр. Шуңа күрә алдан килгәннәр аларга кулларыннан килгәнчә ярдәм итәргә тырышалар. Кем үз тирәсенә палаткага сыендыра, кем юлда битләп биткән мескен халыкка су юлын күрсәтә, кем соңгы кисәк ризыгы белән бүлешә. Үлгәннәрне кешечә күмәргә, исәннәрне кеше хәлендә саклап калырга тырышалар. Үзе дә сизмәстән, Асылгәрәй карт бу эшләрне башлап, оештырып йөрүчегә әйләнеп китте. Нинди хәлдә дә кеше булып калырга кирәк иде. Кеше үлсә, аны кешечә күмәргә кирәк. Һәм картлар яшереп кенә җиназа укыйлар иде. Бала туса, яшереп кенә аңа ислам тәртибе белән азан әйтеп, исем кушалар. Яшьләр өйләнешсә, качып кына никах укыйлар. Шушы брезент палаткаларда да олы як яшереп намаз укый, ураза тота, дин ислам шикләреннән чыкмаска тырыша. Кеше түзә алмаслык шартларга килеп эләккән татар яшьләрендә канга сеңгән әдәп-әхлак тота. Кешелек шикләреннән чыгармый. Татарлар бергә укмашып, исән калырга тырышалар. Бит биредә аларны җансыз тимер кешегә яки акылсыз хайванга әйләндерү максаты куелган. Алар шуның өчен бирегә китерелгән. Әмма татарлар бу хакта хәзергә үзләре белмиләр иде.